Так, давай. Не ішлейсің енді? Ей, Алла. Давай. Алай түгіл. Ва. Молодец. Давай. Анда түгіл, мұнда қой. Атурлап қой. Так. Жоқ, бұл мұнда бармай. Законный ұрын аның мұна мұнда. Так. Так. Все, болды, рахмет. Так. Болды, рахмет. Алла. Мә, давай. Нормальный, давай. Болды, рахмет. Так. Да, юбилейда ең главный әйбір шушында ол. Тәхет. Міне шушында юбилей башланғаш отыртып қоялар. Ей мақтылар. Әлі қайбір юбилерлар шушы мақтауларға түз алмышы изіреп еқлап та кете. Бәрәш, дұрыс келдім мүсің мен? Неужели юбилейні шушында уздыралар енді? Алла, тапқанар жер. Ну, бұл нормально, конечно, но матюши түгіл енді. Ярар, қайыр юбилері шундырақ қына бір заттыр. Ғымырын әрәмге уздырған бір әдәмдір. Так. Ну, онарға 50 яш болғанға олға еплі түгіл бет енді. Оны да аңларға керек. Ярар, қобатлап алық. Так. Бисмилля, так. Иллия шул қартлық түгіл әлі. Ләкин инде түгіл, яшлік тә. Пенсияға әлі бір дисте ел, тағын 10 ел түссәң әлбәтті. Так, что-то барып шықмаған бит әлі бұл. Адресі да кешегі юбилейні қыләккенінің қаралысың, ә? Сығып бұтудан қуып шығарғаш, оштан өлмәске тамада болып кеткен едім. Так, қоясың бұл сценарийі. Все, ғафыйтығыз. Әқәзір сәхнәге бәқітлі яшьләребезне Аграфина Васильевна білән... Кім білән? Тоқта енді мұнысы бет ұзған атнадағы кірәшін тойыннан қалған сценарийі. Так, қоясың. Міне, так, бұсы венчание, никах. Во! Фәтхіддинов сызы деген Душәмбе, Камал театры, дұрыс, 17.300 сум. Бұсы төлеудір енді. Так, бензин анардан, аша онардан, все нормально. Так, қоясың мұның сценарийісі, сызы, так. Фәтхіддинов сызы. Исәнмісіз, қарақ зәлі. Сіз ме юбилер? Қонақлар қошан келе башлай? Анары, абыни, қарақ зәлі. Бізні ашатырлар ма екен? Мәжіліс башланса, ұныталар ашатырға. Анары не? Туалетный бумағылар, шарлар. Алдығыз мы ойындарға керек. Туалетный бумағы мумий ясап ойнайбыз. Анары қодаққа отырып ойнайтырған ойын бар. Тоқталі мен юбилер түгел. Повар фәлән, что ли? Әлі туғанымы бірер. Қарақ зәл абы, менің мұнда Фәтхіддинов сызы деген. Нәрсе ол сызы, ә? Сызы. Топқаннар жибер тамада. Білмейм. Ладно, ярар, ансың ғана білірбіз. Так, раз, два, так, қайырлы кеш, қабатларға керек. Так, аппарат ішлей. Так, стәллер нәрсе мекен, так. Оппа, бұл нәрсе бұл. Солқын шей, қойнар шей. Меню екен. Бір алманы бешке бөлейік. Алла, алманы да бешке бөліп қоятырған бұлғаш, бұл точны жмұт енді. Оқшасын түлер ме екен? Кірпі, күгершін, бүрі. Бұлардың бірсінде мен ошаған жоқ. Рейхан, Хәмдия, Талия, Ғалия, Катерина. Абы бұл қонақлар списігі что ли? Барсына да сөз берегеме. Тоқталы, сенға кереклей бірді бұл жыр исімлері. Яра, абы қарағыз. Нұмына менің Фәтхіддинов сызы деген. Сызы, нәрсе ол? Сызы. Нәрсе түгіл, ол кем? Бек білесін келсе, Фәтхіддинов Салауат Зәки ұлы, біздің юбилер бұла. Қоясың. Мына қазір шағарға тегішінде ол. Нәрсе қарасыз, ona Әйде, жұқынған ойнайын да, әйде, шақ. Oyna değil. Мына мұнда келділер. Қарағыз әлі. Әлі қонақлар келді мәлі. Futbolist falan түгілдір бе, чөтті yüzügüz tonuş. Yok, Akbarıs'tan 5. Peterkası'nda oynayayım ben. Әлі шунда ма? Yok.
Мен бит сіздің афишаны көрдім. Сіз беттіге 50 шарыны бір жолы кірткен чемпионсыз түгіл мол. Қара, короче, не? Тыңлағыз. Міне тәхіт, сіз мұнда отырыға тиіш боласыз. Келген қонақлар юбилярны шошында отырталар, и қытлылар. Ғадәтті келген қонақ көп сейл, ұзақ сейлей. Сен талантлы, сен мотор, сен ақылы, ғадәтті қабатланалар. Әгер көп сейлей башылар екен, міне менде свисток, аламда сызғырта, міне бұлай. Қысқартырға туры келешек. Анарыны... Мен бұны аңламайм. Мен үстелерін қарап, мұшана қарап келем, үстелерін қарап келем. Тыңлағыз әлі, тыңла. Шәшәклеріні өзім жиям, бөлеклеріні қатынығыз өзі жейсін. Әгер бірер әйбір юғалса, бізге ябылары бар. Ана кеше юбилейдағына, ақшасығына да 50 мың жиылды. Что сен? Міне тапқанлар бізге тамаданы. Кімсің бұл? Мұны тамада бейін, агистығына заказ берген едік. Міне шушыны жібергенлер. Міне бұл менің визитка. Любой момент шалтыратығыз. Рахмет. Аха, саламат. Қонақлар келді бұғай. Енді қонақлар әлі бет сценарийді әзір түгіл біздің жазбаған бір нәрседе. Тоқталы, қады. Кіртмей. Тоқтал, домофонмен басым әлі кім екен? Бұл бит біздің. Хамдын апа. Оқшас болды. Өзім шақырдым. Yok, әлі сценарийді әзір түгіл бірсінде кіртмейбіз. Аллаға шүкір, келген, Хамдуш. Хамдын апа. Шақыр кірсін, өзім шақырдым бейт. Құрметті тамашашылар, бүгін шақырдым залға, неге бұл мәжіліске Кіртіңіз әлі мұнан. Әлі бит біздің списокта yazмаған, сценарийда жоқ. Бәйленмәлі. Кетіңіз әлі мұнан, мен юбилейге келдім. Хамдын апа, айда кір. Кел, жаным, Айда. Кет әлі мұнан. Татарстанның халық артисі Хамдына Темірғалиева. Күйеуге барам әлі. Күйеуге барам әлі, жоқ күйеуге. Салаватқа барам әлі. Салаватқа барам әлі. Сеңіне қалдың еді меңа. Көрдің ме? Ғымыр бұйы. Ғымырым бұйына меңа. Бүтін татар халқына данымны шаштың. Нәрсе дейіп? Рәсейге өтік білән кіші тұқма бүйірі деп. Суғыршық барын айландырды шушы мені. Мені шуға көре қыздырып башыңа тұндырам деп алып келген енді. Қыздырмасың да әйбәт бұлар бұл. Бұл меңа бөлек мәлі? Мені бөлек етіп алып келдім. Сен бетінде искайбірлер жиясың, музейіңа қоярсың әлі. Қая бер. Искайбір түгіл. Бүтін Рәсейден жия. Тарих әйбірлер. Тарих әйбірлер. Өзім, Хамдын апа, бұл ауыр әйбірі тұтып тұрма, алып қоям Тықалатынар Искай орба бар. Күйеуге барам деп. Мен ғада келіп жеттің енді, Аллаға шүкір. Бүгін құрметті тамашашылар, залда болашақ менің ең яқын кішілер, яқташларым, һәм достарым, һәм шәхіслер. Нешек деп етейм, Хамдунаны шақырмасқа менің болдыра алмайм, чүнкі біріншіден бұл сахнада шығыш жасашақлар гел бары тек юбилерларғына. Егер 8 февральда Хамдун апаға да 160. Аллай бірісі. Келігіз бірге бәрәм үтербіз. Дүния матурланды бір 20 еліні алып ташарға еді бейт. Шындай қал болса, екі де ойлап тұрмасым алып ташар ем. Қазан матурланды, яршысы келе. Неші, еткер, мұнда көп әйткен сөздер жетті болашақ, қайсы бірлер шойары болашақ. Мен Башқұртстанның тәтішлер айында Ақсайет, онда пионер болып оқыған вақытта, мұсы шойары дұл, мұсы шын болған қал, Хамдуна апа біздің мәктепте пионер вожатый еді. Мен анда тәрбиелендім. Кетелі. Шынлап мы? Валлахи. Мына тәртіпсіздеген қойдан башланған екен сенің. Бізге қоғалса тәртіпсіздіктілер. Біз Татарстан үшін ең көп ұшаған әрсілерінің бірсі, менде, Хамдун апада, менің бір тапқыр, сен іште баңа Хамдуш деп үндешерсің, ғауына дейді менің бір қатын. Бәлки ұқшамағандар, әбізаны яратып етеміз, Хамдуш. Хамдуш дейбіз, çünkü бір өгіні әм қабатланмас, сенің микрофон, әм сенен бір жар, халық сенен жар көті, Хамдуш. Өзі біздің қозаныбыз тұрында жырлайбыз. Мен мұшана қарап көрем. Әйді! Еткер, көрдің бе? Сезінің білер күрешірге, илде білгер ақыллардан, жырлар білен, мұңар білен, ойнар селім
Qozonlarni ko'rgez, kelingіз do'stlarim bizga qonaqqa. Kelingіз qozonlarni ko'rgez, kelingіз do'stlarim bizga qonaqqa. Kelingіз do'stlarim bizga qozonga. Subhanallah. Bunda şit konaklar kira başladı. Zo'r rahmat. Ayda, vaqatla kelding. Ayda Hamdush, ayda silda. Hamdullah Hamdullah apa? Demirg'aliyeva. Mana bu mening vizitniy kartochka любой момент chaltiratdig'izmi? Давай. Hamdush, dokumentini yo'qotding. Ne? Kelingіз deb qonaqqa chaqirasan. Men seni o'zimni qonaqqa chaqiraman. Sen o'tira tur, hozir men bir narsa aytaman. Kelingіз deb jirladi dedi. 10-yanvar kuni ertangi soat erta bilan uyandim, soat 11da. Shunday baxtli telefon menga prezidentimiz shaltirata. Menga motor so'zlar ayta. Men Sharif deyman. Bunda meni maqtovga to'g'rilmayman. Sizning siyosatni yoratib, sizning bo'lganingizga hurmat etib, so'ng vaqtdan Qozonga Totar xalqina g'oshiq bo'lib, biz bunda men bitunda keldim deganim, kelmading shu, keldingiz dey. Shoir aytdi. Lekin biz bunda to'p o'sgan simak. Shunga ko'ra, Qozonni yaratamiz demoqchi bo'lasan. Yo'q, biz qozonlar. Anlaşıldı. Rahmat. Qarag'izlar abay. Agar bütün qonaqlaringizda shunday bo'lsa, menga az bo'lsa da zavretnisda to'lagizmi? Qara, to'lalar do'stim. Ayda, sen bir oling'ash ishga ayda. Davom eting. Abay siz ketmagiz endi, shu teradagina bo'lag'izmi? Dunyo halim bilib bo'lmay, oqsha deb menda. Ayda, razvilikay qol. Ayda. Davom et. 50 yaş ol indi, yaşlık tugil. Yiroq qolmay indi, qortliqqa. Jigan oqshalaring tuza ko'rsin, do'stlar arasında shotliqda. Bu umrga oqsha ko'rmay qishtimaq söylashadi. Butun tilinde oqsha. Kim yozdi endi bu she'rini, ha? Yubilida Silitran she'rimi endi bu, ha? Narsa? Eli bilesin kelsa, qo'y bir kompozitorlar shunday she'rlarga jirda yozalar. Kim yoza qo'ysisi? Umuman Salovat teresinde anday kompozitorlar yo'q. Ha, Kishi keldi yigitlar. Salovat. Keldi, qonaqlar qo'ya damofondan bosing'ali kimlar keldi ekan? Kim unda? Ha, mana kompozitorlar shunday bo'lavi. Firzar bilan Zufar kelgan. Kirtamiz endi kelgan, kiritmishi qo'ya qolsin. Kirtamiz endi. Kirsinlar, kirsinlar. Adar bo'laksiz yurmay. Zufar bilan Firzar. Mana sen rahmat. Jirshi yashagan kompozitorlarim. Zo'r rahmat. Mana bularsiz bo'lmay, chunki Zufarning salqin shaygina nitra. Firzarning tug'an kuni ham boshqa yerlar. Shunga ko'ra bular bir ikkisida yubilyar. 50 ishimizga 150. Shoyib turib, hali bizga birga qortaraga yozsinmi? Bek zo'r rahmat sizga. Do'stim, bo'y bo'yicha. Do'stim, bo'y bo'yicha menga so'z bersang, tug'an kunga boshqa bilan kelmaylar endi. Endi. Ham dunyoda zo'r bo'lak olib keldi. Avur bo'lak. No, jarshi kishi uchun, kompozitor kishi uchun eng zo'r bo'lak o'zing bilasan narsaning u. Jar betingda, shulay beting, nima? Men senga betni boshqa elsa bo'lak eta olmayman. Mana do'stim, bu yil chiqdi kitobim. Tag'in. Tag'in. Bu qibat. Bu sabab qibat bo'ldi, shunga ko'ra rasxotdan chiqarib kerak edi. Mana sen betni tug'an kunga sen baribir ko'p ақша yig'lashaq. Alloh bersa. Alloh bersa, Alloh bersa. Osholamasam mana ujuk bilan bersaga dalani yig'ilmasa, uni shu. Osholamasam mana shu kitobim 25 tangina. 25 dan? Ming. Aha. Mana urjan ajr bir jirlamagan. Asosan osholamasang, o'zing jirlab berasan jirlarni. Bo'lsa qiz kelish beraman bu jirni. 30 ming. Bo'ldi, anlaşıldı. Sendan nasharjar bo'lmas. Mana hozir bit. Buni ustavini osholamasang bir jirni boshqa jirlab beraman. Rahmat. Mana bugungi kunda eng zo'r bo'lak hurmatli tomoshabinlar. Hozir endi yere davay. Sig'irt bag'ini. Sen jarlag'ash. Do'stim, bizning bu umr og'im suv kubik. Uza qizg'ancha qo'shi. Ammo men aytar edim, ali ol bek uzoq dengizga borib yetgancha bek uzoqdan bir 50 yil oqsin edi. Mana shunga ko'ra jirimda shulay deb atala og'im suv.
Hürmetli tamашaçılar, qabızıq, oynasın, jırlasın. Bugün hatta нәрсе әйтәсләрен, нәрсе jırlarsызларын, олар да мин дә белмим, siz дә белмисез. Ничек бар, шулай кабул итегез. Зөфәр Хайретдинов. Кушаматы Зөфәр Х. Şişme güne bulup başlansa da yarlarına sığmayağım su. Ağım sulu yeşil bulunlarını taşlap gittiler yamansa. Yarlarında anın kiş buluş. Yarağaya mara güzel yaşlek. Ömür uzaguya ağam su. Sarı gözlerinde bulan suza. Şuna ahire Songa kadar baynar yüreklerinin Vəğdələrin dağılay ağım su Şən könüldən vəğdələr bir eşkeş Ayrıllar bigrək yamansa Ömür uzaguya ağam su Sarı gözlerinde bulan suza Şuna ahırı gülelim olsa Ömür uzaguya ağam su Sarı gözlerinde bulan suza Şuna ahire gülelim olsa Sarı gözlerinde bulan suza Şuna ahire gülelim olsa Züfer Hayretdinov. Zöfer Hayretdinov. Ayda şeyge,
Salqın şeyge şakıram. Züfer jırlalı Firzer'de birer jır bule gitedir deyip uylamayın demeyin. No jerşida ne sabılsaydı bülek. Жырны бүләк итә безне алтырас яны. Гымырбый бүләк иттек. Yok. No, bir sende konvert yok mu diyorsun senin? Жас шем конверт. Ник миндә булмасын конверт. Син кызык кына кеше. Конвертсыз килмиләр инде. Rahmet. Elfi yapı etmişli. Bu takıyı karayım hala. Şurada. Elfi yapı bilmeyecek aramaz. Yok. Oğuz yirabız. Ezi bu bit boş. Соң мен 22 жыл сиңа бушка жер яздым. Rahmet. Mana bu mana bu konvertni podpisini qo'yib, men ana muzeyiga qo'yam. Mening qadri bo'lacak so'ngroq. Fizer Murtazinning boş konverti deyip. Salat, dostum. Biz исеме январьскийлердин икебизде. Шуңа күрә Yanvar degenden men aytib bitireyim hali. Özüm aytayım hali. Men çünkü menin turda maturda Fizer ayta alam. Fizer turunda men ayta alam. Fizer'in benim tuğan kırım 13 yanvar. Men ömür boyuna bölek alarga intiktim. Okuğan vakitte bölek arası kilebitti. Yaratan kızlardan, okuşlardan yok kanikul 12 yanvarga tekli bölek alıp bulmayı. Şu an bir tapır, öz ömrümde bir tapır aldaştım. Menin 13 yanvar benim tuğan kırım. Şuna vallahi şuna neşe yıllar ütkeş dini korasam tuğu turun tanaklıkna. 13'inde yazılgan bağımını gelmişsin. Şuna da bilmeyeceğine. No, atkırt kalsında rahat. Mene biter. Buş konvert birden şol şaka rahat. Qavarıp turgan sumaq. Big zor rahmat Firzer'e. Ondan sonra Firzer'nin bayitken sözü var. Şimdi Firzer'in tuğan günü 21'inde buldu. 21'inde buldu. Metem 21'i metem bik ne ellerinde ne küntügülün demetem o vakitinde bitu. Bu bir tapkırda tuğan günü ütkürelmedi Sovetler Soyuzı vakitinde. Lenin ülgen günü bit. Şuna bir kul şabı kızarı mene. Tuğan günü ütküre başlağanına 10 yıl. Anasının özünün 21. yanvarda tuğanı bilir maqtana. Ivan Mikhailov'un da 21'inde tuğan günü. Fizer Murtazin'in da. Fizer benim alda her vakitte benim işi götürgen bir eybiri var. Men bit durak tugul prezidentine alda toğırga deyim. Şuna göre akıllı kişi akıllısız çığa. Bulda rahmet. Bulda mene bit iş kere alı yigitte. Nese jarağın azı, nese jarağını özünde bilmeyim. Çünkü senden aşağı jar bulmaz. Яңа жыр. Rahmet. Синең как раз менә шушы урысча әйткән вакытта как раз дип әйтә безнең. Туры килә. Как раз дегенден senin sözüngende ol. Bir moladan sorularken moladan mı ala? Mola abzay, менә siz bir tapkırda bir urusça söz kızdırmayacak gana ne vagaz okuyasınız bizge. Пожалуйста дип әйтәди. Urusça kızdırmayacak bulmay Firzer. Çünkü bizning Urus sözünün anın birinci mini tutar sözü. Şuna göre neyisinde kilişe sana? Фирдинан Кайсин шигырына бер матур җыр язып килдем сиңа. Шуны кабул итеп ал, бүләк итеп. Чын күңелдән сиңа җырлыйм. Һәм сезгә дә җырлыйм. Kaldım tanış yıl şartında, aktımanda küzlerim. Yaşlıkka yolları taptalıgan, yoğalttım şol izlerim. Kaldım tanış yıl şartında, aktımanda küzlerim. Yaşlıkka yolları taptalıgan, yoğalttım şol izlerim. Siңа да жеңіл түгелдер, миңа да жеңіл түгел. Қайтып идек біз яшілікке, индісің мүмкін түгел. Siңа да жеңіл түгелдер, миңа да жеңіл түгел. Қайтып идек біз яшілікке, индісің мүмкін түгел. Sizdirmişe öte yaşlı, yanım süne hisleri, dik sürmesin şatkıları.
Üzülmesin küngül jipleri Sizdirmişe üte yaşlık Yanıp süne hisleri Tiksülmesin şattıları Üzülmesin küngül jipleri Sina da jingel tügeldir Mina da jingel tügel Qaytır idek biz yaşlıkka Indi sığ mümkün tügel Barağım er yılı Kirek jılısı Kükrəginə salıb başımına Kilə bugün kilə yılısı Ütüb barağım er yılı Kirek jılısı Kükrəginə salıb başımına Kilə bugün kilə yılısı Sina da jingel tügeldir Mina da jingel tügel Qaytır idek biz yaşlıkka Indi sığmam ki tügel Sina da jingel tügeldir Mina da jingel tügel Qaytır idek biz yaşlıkka Indi sığmam ki tügel Qaytır idek biz yaşlıkka Indi sığ mümkün tügel Indi sığ mümkün tügel Qatlık salatın Rahmat ustam. Ejder Murtazin. Mana bu vizitka, любой момент шалтыратыгыз. Малайыгыз иленсе никахта укыйм, яме? Менә шул чакы сиңа ничек дип әйтим икән? Буш конверттың өчен шул чакы синең өчен шатланам. Кабармай кабатларсың сен менә Юк. Хандуна бит инде безнең минем сымак авыл кызы. Китапны бирегем карап торга дип, уже самарасына куйган. Шуңа күрә конвертты бит куйып булмый. Ну калын китапны. Абый, карагыз әле. Әллә Безнең юбилар берәр зур урында эшлеме ул? Николай дисең. Юк, менә килгән кунакларның йөзләре таныш. Ну кемнәр икәнен искә төшереп булмый. Кил әле. Ана тегесе бар бит теге кәкер борынлысы. Беренче җырлаганы. Менә аның ансы теге точно колхоз базарында ирек сата торган абзыйга охшаган. Теге зур корсаклысы бар бит, икенче җырлады. Ансаның ит чаба торган базарда эшләмиме? Базарда эшли, базарда. Тик колхоз базарына түгел, җыр базарында эшлиләр. Әйдә, развлекай халыкны, развлекай, давай. Эй, ансың гына эшлибез ле аны. Абый, кара әле. Әллә мин әйтәм, берәрне җырлап бирәмме дим, Минем фонограммалар профессиональный. Юк. Монда җыр моңны аңлый торган кеше бармы соң вообще? Стоитмы миңа монда җырларга? Например, шәшкәләрнең нигә кирәге бар? Аерылмагыз, бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта. Әнем туктале сине, җырлаучылар синнән башка да бар монда. Син алып кына бар инде, алып кына бар. Абый, алайса матрос биюе биргән могу мин. Матрос биюе кирәк түгелме? Биюең дә кирәк. Мен әйдә алып кына бар инде, дустым, алып кына бар. Әйдә, свистогны сыздыртам алайса. Туганнары да килмешмәсәм, күп акча салганнарын күрер идем. Так. Кстати, абый, бүләкләрне кем җыеп барасың безнең, Кара әле. Телеңдә гел бүләк кенә синең, Салаватханга бүләк кирәкми, аның дуслары кадерле. Бүләк кирәкми? Нәрсә? Үләргә җыенганмы әллә? Авызыңнан җил алсын. Тукта, менә кунак килде. Кем? Хая, домофонны кушыйм әле. Әйтергә дә ярамады. Нәрсә булды? Әҗәл. Нәрсә? Салават кунак килгән, бер кунак. Да. Ну, иртәрәк, конечно. Кара әле. Теге әби артынан килмәдем икән. Ул минең арттан йөри торган әби 25 ел минем арттан йөри. Бу әбинең монда икәнен каян белә ди ул?
Нештейсің? Адам баласы туғаш та өлерге әзірленуге тиіш. Нештейсің? Ағаш отырттым, жұрт салдым, малай бар. Нештейсің? Аллаға тапшырамыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин рахманир-рахим. مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين كرسن Allah! Subhanallah! Kuzga kala kurundu bir kere. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صلوات الله Aleyküm esselam. Narsa şerefini kurgaş ecelip kuruktan mı? Biraz kurku yarı yol. Yoksa kayıravlar mengü ulmaz gibi kılanalar. Yok, sana ecel kilmedi salavat. Bana bek sirak izge көңіллі кішілерге гіне ұшырай тұрған, әм игіліктеріне әшлей тұрған, шәрәфи қияфетіне кірген Хозыр İlyas babang болармын мен. Alhamdulillah, alhamdulillah. Salavat улым, сенің izge işlerine бик көплер біле. Сен қарт қырға, ятим балаларға ярдәм құлыңны суздың. Татарстанның балалар фондын жетәклисің. Мына шуша бинаның артистларына ғына да сен көпме игілік қылдың. Шол есептен мына мен кірген гәудәнің иесі Шәрәфиге де. Ең мұхимі, сен енді бик көп еллар өзіңнің құяшлы жырларыңны халқыңа бөлек етіп, аның рухын көтердің, яшәргә дәрт бердің. Әнем менің документін алып келәлі. Әйе. Мұна сенің шуша изге эшләреңне, изге ғұмырыңны истә тұтып, күкләр канцеляриясы сиңа яңадан да 50 ел ғұмыр бирергә дигән лицензия китердек. 50 ел. Әйе. Мұна сенің келешек 50 еліңда алдағы үткен 50 елің шекілі бәхітлі, бәрәкәтлі, игіліклі болсын үшін пишәт урнына аятыл күрси, бәрәкәт дұғасы һәм назар аяты басылды. Ал, урнаштырып қойарымы? Ең матур жерге Инде Салават улым, мына шушы бүләк ителгән 50 ел ғұмырыңның бүтін матди шығымнарын өз үстіне алып, сиңа күкләр канцеляриясы сертификат бүләк ите. Туына 50 яш толуы айынан Фатхеттинов Салават Зәки улына сәхнәдән китмәү шарты белән тагын 50 ел бирергә сертификат. Күкләр канцеляриясы. Амин. Аллаға тапшырып, сәрқатип буларак кулымны куйым әле. Сине үзең. Alhamdulillah. 100 yılga жетәсің Аллахы берген булса. Менә башта уйлап куйган идем. Бик зур рәхмәт каралы. Китер әле моны сертификатны, пожалуйста. Менә бүген көне буена шушында утырга тырышачаклар. Минем монда утырга бик иртә. Шуңа күрә менә шушы әйбернең урыны шушындадыр дип сөйләдем. Әйе, дуга булып торсын. Инде димәк син 100 елга жетәсең. 100 елга җиткәч кешегә яңа тешләр чыга башлый ди. Менә шул яңа тешләр чыгу өчен үз исемемнән тагын 3 ел гомер бүләк итәм. Кыскасы, бәйрәмең мүбәрәк булсын, табыннарың түгәрәк булсын.
бақытты бол. Амин. Келешекте де Қаралы. бәрәкәтлі болсын өмірің. Қаралы бір танышқаш, бір дұсташқаш, енді сөйлесіп келгене көрішіп болмаз, ол бет кішіге бірге тапқан сүреді бит ол. Алай былай болса, сертификат дегеннен Айы. Ожмақтан да бір орын қарап қойылмас. Сир ұжмақтан орна ансайынданың сеңа гарантия. Қоғап шекер аласың. Олай болаш. Ләкин сертификатының мағынасын аңлатып бермедім. Аның мағынасы міне сені тәпмин ету дегені шушы 50 елда барлық тапқаның налогынан қола барсы да сенікі болашақ деген сөз. Айда, игілігін көр сертификатының. Үстілге шақыраймысың? Үстелге ме? Міне мен гәудесіне кірген шәрәфи болса, үстелге бұшқа оқшап есерге бик тілеп барыр еді. Ол шары ярата. Ләкин мен өзің білесің изгі зат, шуңа көре биғайбә. Рахмет. Ей, рахмет, яусын, кем ойлаған? Амин, амин, амин. Ұзатып қой енді, ұзатып қой. Алла. Аңладың ма? Бірге тапқыр шыр өз ғымырында кішінің. Айы. Та кім бар енді? Тағын кімдір? Кім бар енді? Кім келген екен енді? Шуннан ғана кірдің бөт енді, қорап кірәсі. Тоқта, басыға әлі кім бар? Оп! Баса кім енді? Мұсы ма? Мұсы коллегасы саламатының. Бақша күршісі. Нөке қорап қарық. Көп мі? Салар енді баса өбелерді қатыла ба? Мұсы мұның жыр бөлек етейінді. Жыр. Жыр? Аш енді кірсін, Венера. Қайыршы қалдыры бітірелер бет енді өбелеріні. Аш қайтып кетуі бар. Ишмасан мотор жырлаймысың? Міне көрісің қазір, көрісің. Бір күні білмейкен бұл. Венерішка. Кіреміздің? Sakralarda yalğız yürgen şahta yaratıp bir çeşit hisleri. Gideni bağırın, Oğlu tartınma oğlu sin, Yaşlığımın boyanar hislerim. Ule gideni bağırın, Oğlu tartınma oğlu sin, Yaşlığımın boyanar hislerim. Sakralarda yolumuz yürüyen şokta, Yine de süyen şaşık izlerim. Ah düşürmem bağrım, ah düşürmem ona, şahit bunlar varlık tuzlarım. Sakralarda yalğız yürgen şahta Jinlenip şeşinip darattı. Dertli dolduzlar şunalınmadır, Uzak yüreklerini yaratan. Dertli dolduzlar şunalınmadır, Uzak yüreklerini yaratan. Uzak yüreklerini Венера Ғаниева хан Салауат Фатхетдинов.
Лучшая пара сезона. Қаралы. Менә Ай, күршім. хөрмәтле тамашачылар, без инде Венера белән һәрбер артист турысында юбилер бит, ул да юбилер, быел да юбилер. Инде шуңа күрә әзерләнеп килгезеп торам инде. Шуңа күрә бүген юбилерлар гына. Без инде Венера белән бакча күршеләре идек. Бик матур итеп сугышып аерылдыштык без бу бакчадан. Аның инде бөтен гәҗитләр язды инде. Аның гаепчесе миндә түгел, Венера түгел, безнең мин бит авыл кешесе, мин теге мал карага яратам, теге не кирәк, багандыр да миңа 40 тавык. Ал бит инде ун, юк 40 алганмын. 40 тауық несушка һәм бір безобразный әтәш. Шушы әтәш аркасында тавыш чыкты, Венера белән үпкәләштек, инде теге миннән әйтмәде инде. Күршеләр бер заман не ясаган сәле, теге әтәшне үтәргә пакушны ясаган кеше бу кирип төне буена. Менә бер рәхмәтең булырга тиеш миңа, Венера, бу әтәш аркасында, шушы әтәш аркасында үпкәләшмәгән булсак, син әлеге яшәгән шикарный коттеджны күрәсе кеше түгел. Миңа үчитеп син шушы коттеджда яшисең бүген, әле минем андый коттеджларым юк. Салават, туқта әле, менә син әтәш исем. Син дә бит әтәштән бер дә ким булмадың. Син дә миңа тыңгысыз анда еллар бүләк иттең бит. Беләсеңме? Син сәгать төнгә 2-гә кадәр җырлый мунча керәдең. Аннары яхшы итеп чабынгач күрәсең инде. Шәлә килеш кычкыра бассейнга чумадырың. Мин 2нче этаждан бинокль белән бер нәрсә күрмәммен дип гел карап тордым, ләкин бер нәрсә күрмәдем мин анда. Бинокльне кирәгы белән карагансыңдыр. Бинокль! Юк, анда алмагашы үсәдер. Менә, аннары бит Бинокльне тискәрәк белән карагансыңдыр. Әйләндереп тотып. Мин сиңа әйткәнем булды. Нәрсәгә ул синең 40 несушка тавыгыңа әтәш? Несушка тавыклар әтәштән башка да бит йомырка салалар алар. Ю менә тавыш охшый. Тавыш. Мин сиңа әйттем. Бер җиргә качыр инде шул әтәшеңне. Син әйттең, мин бит аны ишетмим аның кычкырганын. Мен әйтәм, аның өчен слух кирәк бит, слух. Понимаешь? Мана бу сүзне Марат Мәүлитовка сөйләгән. Төне буена башта 2-гә тиклем үзе акырады бит әди. Сәгать 5-тән әтәшә башлый. Менә йоклый алмыйм. Марат Мәүлитов сорый икән, үзе ишетмим икән. Аның бит слухы юк дип әйтә. Ачуланып инде, хәзер генә матур дип әйтә. Хөрмәтле җәмәгать, менә шу бер йылкыш әтәш аркасында шушындай тавыкны юк дип яздым бит. Рәхмәт сиңа, Венера. Әйдә шәйгә. Шәйгә булды ишетеп алган. Минем бит бүләгем бар. Минеке дә бар бит. Бер-берегезгә бүләк биришегез инде. Менә. Сиңа бүләгем. Шар дип уйлыйм. Авыр инде, үтүк чаклыгына бар инде. Анда бик затлай бер. Бик зур. Синнән затлы хатыннан затлай бер була. Мин инде сиңа теге үземнең минем туган көнгә бер Рәүш Шарафиев килде дә үзенең фотографиясын алып килде. Кырылы. Ничә бу син янда не? Реминда шишин Нинди нәме Менә аннан соң мине гаеплиләр. Ремин мин түгел, Ремин үзе. Син янда шишенә башлады. Бу Ремин нәрсәдер сизә? Вот. Юк, матур кешегә нисезә килешә. Рәүш Шарафиевны бик каты хөрмәт итәм. Миңа туган көнемә килде дә җырлый. Үзем бүләк, үзем генә бүләк, башка бүләк миңа кирәкми дип үзенең фотографиясын бүләк итте Рәүш Шарафиев. Һәм ул фотография минем музейда саклана, һәм мин әлбәттә миңа үзенекен бирә алмыйм, чөнки әле Камил Исәнсау, Ләйсән Исәнсау шуңа күрә безнең тарих шуның белән башланды, шуның белән дәвам итсен диеме. Сиңа шундый бер истәлек. Бу теге әтәш. Теге әтәш. Спальнingga куясың. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Шәйгә рәхим итәме? Рәхмәт. Фирзер, шәй сала, пожалуйста, яме? Күрдеңме? Әсәйтәсең, әзерләнәбез кирәкми? Артист кеше сәхнәгә чыккач. Мин аңламыйм сезне. Менә бит сезнең өчен арендага тәхет алып килдем. Күп акча түләп. Сезнең урын шунда утырып торырга тиешсез. Монда иргә түгел. Әле миңа таң килделәр мәллә. Кунак килде, тукта. Кем килде икән, карыйк әле. Әстәгъфирулла.
Bunları kim indi? Kim деп ойлайсың енді? Классташлары фәлән мәле? Ха китә инде. Кем кайсы парт артында отырган? Кем кемгә күчерткән? Кемнең беренче мәхәббәт? Ей, саташасың мәллә. Каян килеп классташларыбызың, бу бит әбиләр. Моның эше карчык кыршык мәрҗәни мәчете янында море, бөтенесен дә чакырсаң. Кара син әдәплерәк бул, иптәштамада. Олы кешеләр бит, тукта. Мөршидә белән Хөршидә бит ул. Әйдә, кирегез. Биләсеннәр. Вакыт та үтә тора. Koya şabasın eyden ortağına düşüp oturayım edem hura bulup girmez zinhar işine. Eyda tezrek. Koya. Eyden çıkıp gittik. Tuktale çıkıp gitmeybiz. Salavatka biresi nersen var bitele. Nerse biresin ona? Sen yubili. Big zatratni nerse bitul. Böyle kurmasın deyip. Gınvar pensiyonu alıp geldim salavatka. Ey canım misken pensiyanı kisene salıp koy. Bülürdü salavat. Ana salavatның юбилейді bütün Ресей білген, кризисқа түшкен. Кейттоннан. Шушы кешесі арқасында bütün Ресейнің штанын салдырды бит салават. Абау жаным, не ішінсің ол? Ресейнің салават хәтлі салаватның юбилейінде көтер алмай екен ол, Ей жаным, потому что бізде заборы делают из досок, а мебель из опилок. Білесің ме, урманны сары дұшманларыбыз кисе. Ненде дұшманлар тағын? Сын Қытайлар тайганы кисе оқтанышқа келіп тірелгенлер бет енді. Кейттоннан. Көп сөйлешме. Әйді, алып кетерлер е. Ей жаным, утыра үйренген енді мен түрмеден қорықмайым. Шулай ма? Әлі үшінші күн генә түрмеден шықтым. Кейттоннан. Тігі салаватны сағынуыма шыдый алмайшы, спальный тәрәзәс түбіне барып бір жырлағанıyım. Бейік тауның башларында тізіліп шәбірілеген, бір біләнгіне яшәмә ғұмыр итик түрліден, ауыз итик түрліден деп жырлағанıyım. Малай Лейсәні жырлап та бітір алмадым. Злонамеренные покушения на частной собственности статья білән отыртты. Кейттоннан. Салаватны приватизировать етіп қойған екен. Аба, шулай мәне. Сен енді оларның арасына кірмейінде, өз бабайың біләңдер қанағат бол. Болса қанағат болырсың. Айырылдым бетерден. Кейттоннан. Бриллиант свадьба була деген кешіне. Қора қаршы шай ішіп отырабыз. Әйді дей, қартайта жүрекке қолны қойып, дүрісін гіне әйтіп сөйлеші келді. Біздің арада қиянат болды ма дей. Мәйтем, әйді башта сен әйт. Міне екі қолымны жүрегіме қойып әйтем, мен сеңа бір мәртебеде қиянат етмедім дей. Мәйтем, қолымы жүрекке қойғаш алды алмайым, мен енді мен әйтем. Шушы ғымыры бізде мен сеңа 3 мәртебе қиянат еттім дейдім. Шуннан. Біріншісі мен әйтем, қатырлайсың мы сен от үстіңнен жығылып, ояғыңы сындырғанıyың. Ие. Шуна мен әйтем, хирургқа кірдім. Только шушы профессор ясасағына ояққа басасың дегеш, профессор білен задержаться етірге тұру келді дейдім. Шуннан. Мен сіңа дей рахмет кіне әйтем дей. Шуннасы икеншісі қошан дей. Икеншісі мен әйтем, қатырлайсың мы көршінің мотоциклын ұрладылар да, бізге сылтадылар. Шуннан сені яздылар да, мен әйтем, судья янына кірдім. Ондай мен әйтем, тұтқарланырға тұру келді дейдім. Ей, бек зор рахмет қаршығым дей. Үшіншісі қошан дей. Мен әйтем, қатырлайсың мы 90-шы елларда депутатлыққа сайлану бек молалайы. Қатырлайсың мы мен әйтем, сеңа 312 тауыш жетмеген ие. Айырып жіберді ме? Міне, дүрісін сөйлесең шулай бола екен ол жаным. Оф Алла. Міне шулай. Оф Алла. Бұл салаватқа келгенде, малай, Уфада шақта битаның шешін торарға торағы да еуғыя. Кейттоннан. Фәрида Кудашеваның ағаш кірәшін торағын ұрлап, ол бит халық тіліне кірді. Кейттоннан. Бүттін Башқұртстан сөйледі бейт. Шулай мәне. Шуннан дуслаштылар енді. Әлі бұл арада тағын сөзге келгенлер. Потому что Фәрида Кудашева Салават Юлаевқа балет ете екен. Ие. Салават Ақбарысқа. Міне шул почвада ду келіп біткенлер. Шулай мәне. Ишетмәдің мені әлі? Нәрсәне? Әлі бит жырда бағыштап шығарды Фәрида Кудашева. Кейттоннан. Кел әлі. Қойым, озвучить ет. Уфа торақлары
bilen şaşımını tarayım hele. Ufa tarakları bilen şaşımını tarayım hele. Ufa tarağın çeldi kozdan korağın. Şu korakını sağınıp jırlap koyuş buldu damağım. Şu korakını sağınıp jırlap koyuş buldu damağım. Paris'tan kollar ışa yullay kapkalarına. Paris'tan kollar ışa yullay kapkalarına. Süydüm biz sarayın bir hakkı izmalayın. Gol dip kışkırıp jiberem istemmet düşüken sayın. Gol dip kışkırıp jiberem istemmet düşüken sayın. Туктале. Кыршыйда кайым нәрсе Фарида Кудашеваны. Яш хоккейши белән торамы ни? Хәзер бит мутны. Кит аннан. Яш спортсменнар белән тору. Хоккейист белән футболист. Мин үзем булсам баскетболист белән торыр идем. Нигә? Нигә? Ул бит озын була. Эй, Мөршидәкәем. Безнең яшьтә озынмы кыскамы дип сайланып утыра торган түгел инде. Нинди туры килә шуңа риза буласың. Караны. Менә кеше туган көненә әнә бүләк ташыйлар. Бу Салават малакаем үзе бүләк бирә ди. Киттәннән. Хәзер бу Салават театры Татарстанда гына түгел, бөтен Рәсәйгә таралган. Салаватның урысча грамотасы чамалы. Менә урысча Салават җыр театрына реклама уйлап тапкан кешегә ди. За свой счет отправлю в Канары, потом обратно сам прилетаю дип әйтә ди. Әйдә, минем беренче җөмләсе әзер, әйдә иҗат итәбез. Карале, в Канары далеко что ли это? Где-то дальше Зеленодольска диләр. Әйдә язам салса. Не, менә беренчесе театр песни Салават радость. Әйе. Радость это счастье. Счастье яс это спокойствие. Әйе. Спокойствие это здоровье. Здоровье яс это спорт. Спорт это победа. Победа это женщина. Женщины это любовь. Любовь это сикос. Сикос это спид. Спид это смерть. Никогда не приходите на концерты Салават. Гыйбрәт. Мондай реклама өчен сине не то что Канары, место на кладбище не выделят. Кабахат, әйдә сине ертып жүргән бүтән нәрсәне бозып бетердең. Әйдә исправлять положение. Әйдә үзең яз. Әйдә, театр песни Салават радость калдырам. Радость это счастье. Счастье это здоровье. Здоровье это спорт. Спорт это победы. Победы это женщины. Женщины это в будущем бабушки. А бабушки это старость. А старость это единственный способ жить долго. Если хотите жить долго и в свое удовольствие, приходите только к концерту и театра Салават. Бурные аплодисменты, переходящие овации, һәм менә бу бүтән алкышлар. Хөрмәтле иң яшь юбилярыбыз Салаватка. Рәхмәт. Эй, әбиләр. Әйдә, киттек, әйдә. Туктале. Безнең тагын бер юбилей бар бит әле. Киттек, әйдә. Илһам Шакировның юбилее скоро, әйдә киттек. Әйдә, Салаватка кызыгып Илһам Шакировтан кырып кала күрмик. Әйдә, әйдә. Кая киттең инде, әйдә ишек. Әйдә, үзем сатам. Менә бу сиңа. Ой, кыртышага күрмәсен, әстәгъфирлlah. Кит. Валлаһи. Үзем сатып куйым Ай, әле. рәхмәт. Ай, рәхмәт. Әйдәгез, әйдә. Алла, кем бу? Әйдә, кер. Кер, улым, әйдә. Монда сиңа гына ризык табарлар әле, әйдә. Эй, бу кем бу? Кем дип? Бала? Безнең бабай әйтә торган иде мәрхүм. Һәр баланың башыннан сыйпа, үз балаң булып чыгуы ихтимал дия торган иде. Салават янында сөйләнмә инде, аның авырткан җире бит ул. Нәрсә, баланың гынахы юганың? Салават тур бит. Марсель! Салам! Марсель, үсеп беткәнсең бит син. Бу бит безнең Марсель. Бу безнең теге әйтләр бит полк малай дип, сын полка. Ул бездә туды, безнең автобуста. Безнең автобуста үсте. Марсельне ни өчен чакырдым? Чөнки күрәсем килә. Бу бик кызык малай. Кая күрсәтәләр кадрлар безнең бар монда? Марсель бит безнең белән эшләгән иң яшь артист. Алла.
Менә шушы яшеннән башлап, Марсель безнең театрда. 3 яшьтән килде безгә эшләргә. Аның әтисе белән моның зарплатасы икесенең бере. Чөнки яратабыз, сагынабыз. Бер тапкыр Марсельгә әйтәм. Марсель, син һәр вакытта миңа эр бирсең бит үскәнем. Ойлар буена, еллар буена. Сиңа бит укырга барга кирәк. Мәктәпкә барасың бар синең дип сорый Марсельдән. Әзерме? Соң син укырга мәктәпкә барырга димин. Әзер ди. Мәдәм кая китерәләр инде букварны үзендә кулында буквар инде. Тутып караганы юк. Теге самовар астына куя торган буквар инде. Ну, кулын төшермәй. Әгәр укып күрсә, берәсен укырга димин. Беләм ди. Мин белмәгәнен беләм. Чөнки аның белергә вакыты юк. Көне төне безнең белән. Шуннан соң беренче битне ачтым да, кайсы шәһәрдә икән хәтерләмим, беренче битне ачтым да күрсәтәм А хәрефен. Тегендә язылган. Укалы беренче сүзне Марсель укый. Тегендә арбуз төшерелгән. А Р Б Уз. Арбуз. Шаккаттым. Икенче битне ачты. Тегендә йорт төшерелгән. Дом дигән. Д О М. Дома. Молодец, Марсель. Тагын ачты. Икенче хәрефкә әтә төшерелгән. Петуха. Петух. Менә тек 3 яшьтә, вот молодец. Тагын бер битне ачтык, тегендә эт төшерелгән, собака дип язылган. Овчарка дип укый тегене. Менә бу егет бер вакытта да югалып калмаячак. Ятлаган икән тегене. Шуннан соң күңелемдә калды берни. Менә шушы әле үзе йөргән велосипедны сорады ул миннән. Карахабор бит. Онткамдыр инде. Шушы велосипедны гастроль биткәч, сиңа бүләк итәм дидем дә, әллә нинди гастрольнең азагында бер ятим балага биреп калдырганмын, ниде, бер гастрольдә. Марсель җылаган, үпкәләгән, әйткәнсендә тормый икән бу дип әйтеп, Марсель 10 ел үтте бит инде. 10 ел үтте, шуңа күрә менә шушы велосипед хәзер үсте, зурайды. Минем калмасын. Марсель, пожалуйста, зинахар. Юк, баштан шигырын сөйләсен әле, әзерләп килгән. Юбилей әзерләп килгән шигырын сөйләсен. Марсель, шигырь бармы? Ул шигырь сөйләмәй, ул бит мәтәлчек ата. Мәтәлчек атып куйды. Хәзер цирковой школада укый. Менә күтәреп йөрткән җилкәдән бушка китмәгән. Марсель, әйдә бер. Әйдә бер күрсәт әле. Һөнәреңне. Ой, Марсель, рәхмәт. Allah! Марсель. Молодец. Марсель Нигъматҗанов. Мин расчет синең белән. Яшьләр хәзер шигырь сөйләп тормый. Юк инде шигырьдә велосипед булгач. Аны самый главный миннән бурыч төште. Ярар инде. 10 ел үтте бит инде. Әйткәнеңә 10 ел үтте. Сиңа машина бирелек булган инде хәзер. Карагыз әле абый. Минем сезгә бер сорау бар иде. Нинди сорау? Нинди дип? Сездә тамаданы ашату каралганмы ул? Ашыйсың килә башладым ни? Юк та инде. Түләүгә помеха булмасын дим. Кай вакытта 2 тапкыр ашадың дип акчасын әзәйтәләр. Ну менә мин былтыр узган ел аймы Элдермеш дигән бер авылда юбилейда булдым. Ну малай ашап кына утырдым инде. Шулай Үтте дә киттеме? Үтте дә китте. Нишләп алай? Нишләп алай дип менә абый син беләсең микән татар эстрадасында ничә хатын кыз җырчы бар әйме? Бөтенесе шунда җыелган. Талаша җырлыйлар. Шунда җырлыйлар, шунда расчет китеп торалар. Ну менә миңа да түләделәр. Шунысына да мин аптырадым. Мин бит бер сүз сөйләмәдем. Үтте дә китте ул шулай юбилей. Сиәдә тукта, кемдер килде? Бара, Тукта, харип. Домофонга басыйм әле кем? Шакырган кеше микән? Во! Менә. Мәҗлеснең ахырында менә шушы җырлап бетерде бит инде. Мин киттем, әле ул һаман калды. Ош, Хания ул. Бу бит Салаватның туганы. Якташы Хания Фәрхи. Алкышлап каршылабыз. Алла. Нинди кыз бу? Шушы инде, шушы. Хөрмәтле тамашачылар, әйткәнемчә, беренче сүзем Хания быел юбилейр. Хания да юбилейр. Ханиягә дә Абый. Ну, абыйрак иде, мин бит сиңа 10 көннән зуррак. Гыра без туганнар, бик якын туганнар, инде ничек дип әйтим икән,
Мин әйтимме? Әйтеп бетерәм, Хания. Ничек бер авылда эшләдем мин. Бер авылда Хания Фәрхи, Альфред Якшембетов, Яуит Шакиров и мин. Шушындый кешеләр җыйган булганмы икән заманда бер авыл клубына. Менә бер хатирә әзерләп куйдым, Хания. Менә бу синең яшь чагың. Бу 83 ел. Тагын бар монда безнең кадрлар. Менә мин ул вакытта юморист, Хания белән без нәрсә уйнаганбызны белмим инде, мәхәббәт. Галия Бану белән Хәлил бу безнең. Синна биллаһи. Нәшу спектакль сымак булды инде безнең язмыш. Менә ул фото. Хәлил үлә, Галия Бану. Менә бу фотоны озаграк тотыгыз әле. Менә бик күп кеше аңламыйча, менә аны минең беләкне Ханияның боты туй биргәннәр. Ныклап карагыз әле шуңа. Мин бу фотоны бик каты. Мин бу фотоны бик каты яратам. Еллар үтер, Алла теләсә, мине зурайтып, Феза килеп карала син аны. Син бит бут яратасың. Кил әле. Феза карама. Шуңа бу фотоны мин бик каты саклыйм, яратам, чөнки тарихны унутырга ярамый. Шуңа күрә Хания, мин сине яшьләш буларак та, туганым буларак та бик хөрмәт итәм. Колдан килсә, бер-беребезгә ярдәм итәргә тырышабыз. Бүген чакырдым, син килдең. Син мине чакырсаң, мин дә килеп сине котлармын. Менә шулай итеп бер-беребезне котлашып яшәргә насыйп итсен. Һәм синнән бер җыр. Рәхмәт. Мин шуны гына әйтәсем килә, әйе, Салават. Монда залда минем бик яраткан актрисабыз Нәҗиба апа Сафина бар. Аның әйткән сүзе бар бер интервьюсында. Кемнәр идек, кемнәр булдык? Безнең синең белән балачагыбыз бик җиңел узмады, әмма без бергә булдык. Бер-беребезне ташламыйча, еллар узган саен ныгыдык. Бүген безнең ничә миллион тамашачыларыбыз бар. Һәм ни гаҗәп, шуннан да кичкенә генә авылдан чыккан шушы ике сабыйның бүгенгесе көнне шушылай бер сәхнәдә басып торып, горурланырлык дусларыбыз, тамашачыларыбыз булу белән мин бик горурланам, Салават. Яратам. Рәхмәт. Бер генә сүз әйтим инде. Бер генә сүз, менә шулай бит ул теге кияү үзебезне дип итәләр дип бит кияүне. Шуңа күрә менә Ханияның әнисе белән минем без инәй дип сөйләшәбез. Без Башкортстан татарларбыз, инәй дип сөйләшәбез. Монда килгәч кенә әнигә әйләндек. Әнкәй дип сөйләшәбез. Без инәй дибез. Менә шушы инде тәртипсез кешенең шушы булыр инде. Ничесең инде пионер вожатың шундый булгач. Залда бүген инәй утыра. Инәй, улым, минем вакытым булмас инде, мин килмәм дигәне чакырган ди. Алар шул тиклем ошаганнар, минем әнием, икесе дә зәңгәр күзлеләр, икесе бер төслеләр. Бер төслеләр. Рәхмәт Без дә инәй. ошашадык синең белән, Салават. Бу җырны син инәйгә бүләк итәрсең. Әлбәттә, сезгә бик зур рәхмәт, әниләр дип әйтәм. Залда утыручы барлык әнкәйләребезгә, Салават безнең балачагыбызны искә алып, мин дә моңсуграк җыр алып килдем шул. Нишлисең, еллар уза, бер-беребезне сагынып, бер сәхнәдә эшләп, бергә матур итеп, тагын да иҗат итәргә насыйп булсын. Ә мин сезне Салават белән бергә шулай ук үземнең юбилеема баш иеп чакырып калам. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, рәхмәт сезгә. Yaprakları koyula da koyula, sağışlı küngelganidir söylegende tuyula. Ey kuyarşılı yazım yırakta, sürülmeden lazım yürekte. Varır yollarıma yaprak sivilgen, gitme seni
Qaysı soğukmaklardan qaytayım senin yılmayularga. Ey kıyaşlı yazım yırakta, sürülmegen nazım yürekte. Bağır yollarıma yaprak sivilgen, gitmez inedik gitmez köngülden. Bağır yollarıma yaprak sivilgen, gitmez inedik gitmez köngülden. Altın gözünün yaprakları elliyem yeşil idi. Gözü sokmaklardan izleyim altınday yeşligimini. Ey kıyaşlı yazım yırakta, sürülmegen nazım yürekte. Var yollarıma yaprak sivilgen, gitmez inedik gitmez köngülden. Var yollarıma yaprak sivilgen, gitmez inedik gitmez köngülden. Gitmez inedik gitmez köngülden. Bayraming bilan salavat. Rahmat. Taklifim va sizga bek zo'r rahmat. Yiroq orani yaqin etib kelganingiz uchun. Rahmat. Ayda istalga o't, istalga. Mana degan ki o'zimizniki degandan endi barig'izda ko'rgansizlar endi sahnada yana tugul zalda da. Mana o'ng yoqda inay o'tirsa, u mening mana bu bizda musulmonlarda eng qadrli kishi ani birinchi anda 3 topqir aytdilar. Eng qadrli kishi kim degach, ani deb aytdilar. Mana uruslarda boshqaroq endi, ularda endi bukvarni ochsang boshqacharoq uyretganlar. Mama mila ramu. Ani aramu yuvarishing kerak. Bizning Qur'onda eng qadrli kishi ani. Mana inay bilan tanishtirdim. Yuqorida inayning o'ng yog'ida o'tira bizning istradamizning anisi Alfiya Afzalova. Alfiya apa deymiz biz ana. Birovgina ol. Rahmat. Bek zo'r rahmat. Hali gastrolga chiqamiz deylar. Shunga ko'ra u kun sayin Zila Rahmiyanova varaq apparat bilan avtobus surab yangi gruppa tuzayim deb. Shunga ko'ra shaq tanishtirib o'tiraman. Albatta qadrli kishi bugun tug'anlarimda xotin bunda o'tira, bolalarim, kuyovlar, qudog'iylar. Leysan endi basib ko'rsangda 50 yilga bir taqir yaraydir endi u. O'tir. Mana basmasang da aybat butun kishi o'ylasin tartibli ekan deb itoatli. Aytdi. Shunga ko'ra bek zo'r rahmat. Xudo taolo bizga ikkimizga uzun umr bersin. Zila Rahimova menga söyleyip bir Fanvar Ahmetovning xotinidan olar ekan intervyu. Ana xotinidan mana aytdilar. Tataristonning o'tkazgan artisti, Boshqirdistonning o'tkazgan artisti, ikkisida ikki o'rinda заслуженный. Mana shunday заслуженный kishilar bilan yashar uchun sizga yengilmi, og'irmi deb so'raganlarda endi tega aytadi. O'skanim заслуженный kishi bilan, заслуженный artist bilan yashar uchun
Үзеңә народный артист булырга кирәк шул дип әйтәде. Шулай итеп, мин инде Россиянең атказанган артисты булгач, Ләйсән бүген Россиянең халык артисткасы. Сиңа бик зур рәхмәт. Юк, кычкыртма, пожалуйста, Фирзәрнең бер генә сөйләйм. Шушы Ләйсән дөрес сөйләмәсәм үпкәләмә. Без инде күп вакытта мин шаярам гелгенә. Һәм мин теге кай вакытта шаярганы аңлап бетереп булмый. Теге начар тел дип әйтмим, усал телле кеше мин кай вакытта. Фирзә ошамаса гаип Фирзәргә бөтенлек аңларда. Мадур дип йоклап икән, ир белән хатын. Хатын тик торганда проблемасы булмагандыр инде. Мужигын әйтәди. Менә мин үлеп китсәм, дип әйтәди, менә шушы син, наверное, башка өйләнерсең, наверное. Яре инде тик яткан вакытта Аллага дип әйтәсең, 12нче ярты йокларга кирәк. Нәрсә инде? Юк, просто мечта итәбез дип әйтәди. Менә үлеп киттем ди, например. 50 яшьтә бит инде, бер яшәп булмый, өйләнәм, наверное. Тавыш чыгарга причинасы икән. Син түгел, Фирзәрнең сүзе генә. Менә шушы нидәге синадагы рәсемдә шушы яшь хатынның рәсемдә торачакмы? Соң торачак инде, кемгә торачак инде? Аны торачак инде. Шушы пасилдә шушы йоклаячакмы? Соң бит хатын багыш изендә йокламас инде, монда йоклар. Безнең бер сестра шул йөрәчәкме дигәч, не переживай, аның правасы юк дип әйтәди. Шуңа күрә монда кызык хәлләр күп. Тагын берсен әйтмик, бәлки вакыт булгач әйтермен. Шуңа күрә рәхмәт сиңа, рәхмәт балаларга, рәхмәт кияүләргә, рәхмәт хуҗаларга, барыбызга да. Тагын бер кеше рәхмәт. Менә бүген әзерләнгән тамаша түгел, менә әйттем. Менә шунда чыккач әйтәм, барыбыз артист булырбыз. Безгә күпме тамашачы безгә мөмкинлек бирә, шул чаклы артист булырбыз дип әйттем. Мин яратам бик каты Нәҗибә апаны. Нәҗибә апаны бик каты яратам. Андый мин аның спектакльләрен карар өчен хыялланып киләм театрга. Мин күп яраткан артистлар, Ирек Бахманов, Шәүкәт Биктемиров, Рәүл абыйлар, адам берсен әйтсәң, барны әйтергә кирәк. Нәҗибә апаны аеруча яратам. Хәзер без бергә эшлибез. Ул минем кафедрада миңа ярдәм итә. Ул актерлар салыгы буенча укыта. Бик күңелле кеше. Нәҗибә апаны бүген туган көне. Туган көнендә ул минем туган көнгә килде. Шуңа күрә Нәҗибә апа, менә кара дип уйлама, менә Ләйсән уша үзе сөйләп алды. Аның ак шәлләре бик күптер ди. Шуңа менә шу шәлне сиңа туган көнеңә бер истәлек итеп бүләк итик әле. Син иң зурак актриса дип әйтим икән, артистка дип әйтим икән. Син берәү генә Нәҗибә апа, син кабатламый торган шәхес. Рәхмәт сиңа. Казан дәүләт сәнгать Казан дәүләт сәнгать һәм мәдәният университетыбызның бүген иң кечесе. Рәхмәт Нәҗибә апа. Инде булды. Так. Әтәшне бирдек, бер сәбетне алып киттеләр. Физәр, әйбер бүлешәбез. Бу арба сиңа була. Син авылда яшисең. Абы киләле. Нәрсә? Короче, булай. Минем вакыт почти чыкты. Кем акчаны түли, давай акчаны китер дә китәм мин. Бу бетә торган юбилей булмады бу, мә. Бу нәрсәгә миңа? Нәрсә сценарий бу, сценарий. Менә хәзер бер ярты сәгатьтән туганнары килсә, алар сүз әйтер. Аннары 15 минуттан биеп алырсыз. Хөрмәтле кие бар минем анда. Аннары ойныклар калса, юбилер рәхмәт әйтергәме? Ну, гадәттә я юбилер исерек я Кунак килде. Кем килде инде тагын? Кем килде? Шук кынды. Шеф килгән. Нинди шеф? Нинди шеф? Безнең агентствоның ататам аласы. Менә монардан башка бер нинди юбилей, бер нәрсә узмый. Иң популяр юмористларның берсе. Менә ачмагыз. Җавит бит ул. Юк. Идә бер кемдә юк. Ашалы. Идә бер кемдә юк. Утыгыз бармы бит? Хәзер сүндерәм. Ох, зараза. Җавит китәле моннан. Җавитне кертмичә булмый. Салаватның якташы бергә укып. Җавиттем. Эй! Ишектән булмаса, ишектән кирәм. Привет, Сашка. Михаил. Молодец. Бу минем бит кошамат бар, әйтмәм дигәнем инде. Чөнки бездә бер теге тилерәк кеше бар иде. Шу аның исеме Сашка, теге Юләр Сашка дип әйтәләр иде.
Шуңа күрә әйтәсем килми, минем кушаматым без Явут белән бергә укыдык. Культура агарту училищесында һәм бу үзебезнең сәнгать, ул вакытта мәдәният институты иде, бергә укыдык. Бер группада минем исем Сашка, бунык Яшка. Хәтерлисеңме? Эй, ник шул урыс урга тырышканбыздыр инде җүләр. Юк, әле дә, очрашкан вакытта бөтенесе Салават Закич, мин алай сөйләшә алмыйм инде. Мин Сашка димин. Bütün җегетләр аптырап торалар, ничә була сөйләшә. Шуңа күрә, үпкәҗү укыган вакытта мин инде башка җегетләр күк акчалар да алып килмәдем, Салават. Синең миңа бирәселәрең дә бик күп. Хәтерлисеңме, культура агарту училищесында мин көндезге уку бүлегендә укыдым. Син заочный читтән торып укый торган идең. Киләдерегез елга 2 тапкыр заочникларны общежитиегә кертмиләр. Мин студсовет рәисе, председателе Салаватны кертәм үзебезнең бүлмәгә. Ашый, эчә бер ай буена, аннан кайтып китә безнең иске носкиларны киеп. Менә эшкерсез кеше дип әйтәсең үзеңне. Шушы носки мине беренчедән бит теге аңлап кигән кеше түгел. Мине шунда бер носкиларны киеп кайтып киткән. Үземнекен калдырып, буларны кидереп. Шушыны унутмый, син минең тижик носкины киеп үстең дип менә. Һәр вакытта бөтен әйтергә урыны бар бит. Аннары Салават, менә минем юморист булып китүнеңдә сәбәпчесе син. Шуннан да без инде студент елларында концерт куеп йөргән вакытта, Салават, ул вакытта мин күбрәк җырлый идем, син минем концертны алып барадыр идең. Янсы бар, 80. Менә монда кадрлар бар, менә. Альфред Якшинбетов уйный. Караң, аны авыз ачуда җырчыны кысмак бит. Мин микрофонсыз гына җырлый идем, минем тавыш көчле иде бит. Теге Венераны кыты, аның бит услы хуйык дигән сымак. Шуңа микрофон бирмәгәннәрдер инде миңа. Карале, Салават, шуннан да һәм инде Татарстанга килгәч, институтта укыган вакытта, сәхнәләрдә чыгыш ясаган вакытта, Салават әйткән сүзең шул. Җавид, җырчылар күп, сөйләүчеләр, юмористлар әз. Шуңа күрә син әйдә юмор өлкәсендә эшләдигәч, мин инде менә шушы юнәлеш буенча эшләп киттем. Ялгышмаганмындыр. Шуңа күрә дә рәхмәт сиңа юбилеең белән. Рәхмәт бүләгең өчен зур рәхмәт. Җавид Шакиров. Бәйрәм белән. Татарстанга Өстәлгә рәхмәт. Фирзәрнең 40 яшына җыелдык. Bütün дуслар буага бардык. Шул минем бит bütün күргән рәхәтлектән bütün шага буалардан мин бит нәһә буа кияү, шуңа күрә инде. Буалар белән бик нык бәйләнештә мин. Киттек хатын белән 2 баланы төяп, девяткага салып, bütün булган әйберләр белән Фирзәргә 3 көнгә киттек, туган көнгә. Чөнки 3 көн үткәрә Фирзәр. 40 яшь. Бит инде теге кайсы бер кеше теге үткәрми 40 яшь дип. Фирзәргә шалтыратам. Фирзәр, бәлки үткәрмәсең мин әйтәм. Нишләп ди? Әйтәм, дөнья хәлен кем белә? Үткәрмиләр бит, начар бит дип азагым әйтеп. Әле синең миңа җыр көннәрең алда. Бәлки үткәрмәсең. Үткәрәм. Ул брат 41 булмаса может бит үткәрәм. Үткәрде менә Аллага шөкер яши. Әле шунда утырабыз да инде бик күңел иттереп кенә эмоция белән бер басты бер. Абзый, әзәй, бер сагүзендә әйтим әле дип бара теге мишәрчә. Рәхмәт сакырганыңа. Менә Салават әзине кашан күррим әле. Менә рәхмәт чакырганыңа. Синең 40 яшында шулай утырабыз. Салават белән бергә утырам бит, ашап эчеп утырам. Бу бәхет дип мине зурлый инде. Фирзәр акылына тыңлап тора. 50 яшыңа такырсаң, 50 яшыңа киләм, 60 киләм. 100 яшыңда шулай утырырга язсын дигәч Фирзәр басты да 100 яшымда бик күңелсез булыр, бер зым утырам инде сез булмасыз ди. Шуңа күрә моның әйткәне теге күп вакытта алдына килә. Шуңа күрә син һәр вакытта уйлап сөйләш. Кем килде? Салават, кемдер килде, тукта. Җайлы әйбер таптык. Шакырмаган кеше килмәгәндер. Әстәгъфирулла, бу нәрсә? Алла, нинди мөгезле нәрсә бу? Хатыны кыланып караган моның. Кертик микән моны? Килгәч инде кеше арасында ләни булмас, керт, аш. Hürmetli efendiler hem tutaşlar. Sizin karşıda bütün dünya Munçalar Gildisi'nin baş yetekçisi Sabınıf Tazıya Tımganureviç. Hayırlı kez parlamentçı hürmetli tamaşaçılar, hayırlı kez hürmetli yubiler Salavat Doğan.
Кел мында. 1960 жылның 10 январынан берлі біздің юбиляр өз ғұмырында 21 ярым тапқыр мұншаға кірген. Нишләп ярым? Чөнки Лейсанға үйленгәч, кияу мұншасында вапшы жуымы шыққан. Шуңа күрә яртығына язылған. Салават туған, пайдағыны яшәсә дә, нәрсәгін нәрсә берсә дә мұншаны бик яратқан. Шуңа күрә қазіргі заманда күніне 5 тапқыр мұнша кірә. Шуңа күрә біз бүтін дүния мұншашылар ассоциациясының гилді боларақ, сиңа өзіміздің ең атақлы, ең бұлған бүләгімізді, ең зор бүләгімізді алтын иман яфрағы білән бүләкләргә исәп итәбез. Һәм инде келәчәктә мұншаны ұнытмасқа, мұнша белән дус булырга, чөнки татар мұншада ул систарынган, мұншада үршегән, мұншада җырларга өйрәнгән, күп серләрен сөйләшкән һәм күп кенә өстәгә әйберләрдә мұншада хал ителә икән. Шуңа Салават туган дөресен әйткәндә, син үзең дә әйтерсең мұншада җырларга өйрәндеңме? Гармунда шыгырдата бит ул. Үзе сөйләгәне бар. Мұнша яшәсен. Шуңа күрә туган сиңа курыкмыйчы үзебезнең ассоциацияның зур бүләген тапшырырга рөхсәт ит. Алып кирегез. Мұнша пари хисап кирә. Бездә генә шундый кызлар. Esen kızın mıyım? Закиш, кыстырмасаң туктамый. Кыстырмыйча туктамый. Балар шулай, кыстырмыйча туктамыйлар. Болды. Так, болды. Так, медальны китер мында. Сала Закиш. Менә бит инде син, без беләбез, син татар яш артистларга да, үзебезнең аксакал артистларыбызга да авторитет бит инде. Яшын, ямага шулай бит, диме? Калдырмый картларны да, яшьләрне дә. Шуңа күрә безнең мунчасын авторитет дип язган бик көчләйбер. Мунча төбәтәе. Рәхмәт. Инде менә күптән көтелгән үзебезнең мунча медален рәхим итеп кабул ит. Менә ул Салаватка 50 яшь дип язган мунчаның бүләге. Үзең киенде шунда. Имән яфрагы. Закиш. Инде менә без сине бүген юбилейдасың күчмә мунчанап килдек. Хәзер бит мунчалар суда да yüзә, тракторга да тагып йөртәләр. Шуңа күрә үзебезнең Мерседеска таккан мунчанап килдек. Персонал великолепно эшли. Шуларның берсе безнең илнеке генә түгел, чит илдән дә. Шуңа күрә сезнең каршыда каршыга бөтен дөнья сырт чабучылар чемпионатында абсолют чемпион. Сырт чабу, кабырга чабу буенча Жунна Билбау иясе Шакирхан Шапшапли. Рахимет. Бахад сені Yakar mısın? Yamumuka! Salavat! Bu seni tuğan kım bile atladı. Рәхмәт. Мен сугышырга тырыша дип торам. Ya. Tele şunday. Ne hazırın salaza kiş? Özümüzün munçanın гордысы белән таныштырам. Рәхмәт. Менә безнең мунчадагына үзенең кул җигәрлеге, осталыгы, билеме белән бөтен дөньяда дан казанган бульдозер, клишкалы 3 минутта кешенең сөягын сүтеп ятырган Кастаправ Умра Авалиев. Китәле. Шеф, шақырттыңмы? Шақырттым. Нәрсә, кемне монда? Әвәләргә, массаж, кемгә, кайда, ничек? Ашыкма, менә бабайыңны танысыңмы? Эй, юбилар, кит. Бабайыңны танысыңмы? Бу бит теге автогонкаларда әйләнүче абзый түгелмесең? Нәрсә монда? Юбилейның тик кенә нормаль сөйләш. Юбилейның 50 яшь. 50 яшь?
Bu yaşka жеткәч әйбәт. Bu хатны әйләнүгә. Олайда бір күзі мұның мәзәк. Сәйер. Сен бұлай ябықлыққа қарама. Аның қол жігарлы аяқ слабый. Мұндан авера вентилятордыр, шуңа дырак сілкіні бірақ жүріо. Нәрсе? Вентиляторны сөндірегіз. Біләсің келсе, Рубин командасы не үшін Барселонаны жеңді деп ойлайсың? Менің еш, бүтін командаға мен массаж жасадым. Так. Құрбан берді іштен башлап. Шуңа көрі, сен гене қалмассың, жасарбыз. Тәпсі сыраза кеш, әзірлән. Бар сабындарың, нелеріңі, маздарың әзірләп қой, соңынан ұшқырсың сыртын. Ярар, әзірләнем. Клиентлар айбат бет. Берсан алқышлы. Сыраза кеш. Біз енді білеміз сенің бекнік балелшік екенің бір тапқыр. Екеуді отырға тұрып келді. Біз тоже яратабыз хоккейні. Шында бір шығыр шықты. Бек матур шықты енді ол меңа қалса. Ақ барыслар жеңген шақта бір башқа үсәсің. Біздікілер жеңілгенде нешаққа түсу күнәсің. Бар енді анда бит ұнтыла. Ұнтыла жол, міне шулай. Анда бит ұнтылыр үшін барабыз. Но юбилейда енді бош құлбан келмейлер, салаза кеш. Бош құлбан келмейлер. Шоңа көре біз сеңа зұр бөлек ап келдік. Зұр түгіл енді ұлы. Ауыр. Ауыр бөлек. Шоңа көре рахим етіп сеңа тапшырға рұқсат ет. Алып кірігіз. Yok bu tugul. Ana. Kimga berdigiz ana? Kimga berdigiz? Allah kimga ko'tarkan? Sen o'zing ko'targay, shap-shapli. Zalazagesh, bunda oshib turmaymiz, atu rakit simon ushib ketdi bu, yopiq narsa. Bar, Ferzar abingga ber, samovardan aroq ichib o'tirmasin unda. Hurmatli yubilar. Endi bizim buncha talantlar bilan bek boy. Shunga ko'ra sizning hurmatga 50 yillik yubiley hurmatini o'zimizning bunchadan birgina kuplet jar rag'am etib tingla. Rahmat. Qo'shilib qadam boshlasan. Татарстанымда яши bir күренекле ират. Bir викчерчы профессор, автогонщик меценат. Шумахир кебек кузыша, президент кебек эшли. Жириновский күп ызгыша, ак барыс кебек тешли. Жырлап яша син салават, унунығың болғанчы, гастроллерден туктама, кәшілігіңе толғанчы. Сәлемет яша зәгиен, күн халықны мұңдарға, тағын 50 ел жырласың, ең қадірлі достларға. Қарабат, қарабат ұйышlar. Talazakеш, bayraming bilan. Rahmat sizga. Bundan so'ng обязательно shababız. Bütün qonaqlarınızı buncha tura qiymat tugul. Rahmat. Abonem etsin. Bu jigitigiz taralgan shop chiqib ketdingiz. Ayda bu yoqdan ayda. Bor, munchaga borib buni ne? Salazagesh. Sashka, qarali, sen bek joylig'ini tigi tug'an kuningni aytmaygina bunda eshik oldindagina o'tkaru bek kelishib bitmas. Shunga ko'ra mana qarab turam Salovat, bunda bek ko'p bo'laklar yildi, buni nechga olib qaytib bitirsin ekan. Mana bitan al barışısında bitan qo'yg'isi oqsha dey. Oqshani конечно kerakmaydi deb aytarga yaramay. Ansi durust bo'lmaydi. Tege biz oqsha ortidan qo'ymadik, chunki do'stlarimiz yaxshi, elimiz yaxshi, millatimiz yaxshi, Allohga shukr. Bir ikkigina krokodil so'raydi ekan, qort krokodildan, atisidan. Atay, men bir qo'shan mana bek ko'p oqsham bo'larmi ekan deb aytadi. Bola krokodil. Ota krokodil aytadi. Bola, qo'shan degash, sen kashuluk bo'lg'ash deb aytadi. Shunga ko'ra
Салават. Салават. Акша бер нәрсә түгел. Акчалар тегедән җагалакканнар бит. 10 тәңкәлек оҗмакка кирип бара икән, 50 тәңкәлек оҗмакка, 100 тәңкәлек оҗмакка, 500 тәңкәлек оҗмакка, 5000 тәңкәлек йөгереп килгәндә оҗмакка кергә ишек төбендә Газраил туктатканда кая барасың дип әйтәде. Оҗмакка сиңа ни положено? Нишләп? Анда иске миннән бәләкәй 50 тәңкәлекләр, 100 тәңкәлекләр кирип китте. Мин 5000 тәңкәлек дигәч, Газраил, слушай, безнең сине мәчеттә күргән юк дип әйтәде. Аралы, Салават, былай дик әле. Син менә үзеңнең ишек алдына кунак җыйбыймы? Бик җайлы гына, хитрый гына туган көнеңне, юбилейыңны уздырмакчы буласың. Ну, халык белән зуррак итеп, халыкны җыеп уздырырга кирәк. Зуррак биналарда, мәдәният йортларында. Әйдә Камал театрында үткәрәбез. Үткәрәбезме? Үткәрәбез. Үткәрик, шулай дик. Булышасызмы? Булышам. Бер сүзсез. Үткәрәбезме? Үткәрәбез. Үткәрәбез. Бераз шулай сөйләштек. Шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, Салаватның юбилеен Камал театрында дәвам итәбез. Ә хәзер тәнәфес дуслар, сезне анда фуршет көтә. Файда Салаватның юбилей хөрмәтенә бер наркомовскийны җибәрергә рөхсәт бүген. Тәнәфес. Узадасың бу гомер. Бишектәге бишкә, бишле унлыга, 15кә, 25кә, ниһаять 50гә төрләнә. Менә шулай. Яши дә, көтмәгәндә, уйламаганда, бишектән төшеп, 50 кат үзгәргән иргә әверлә дә куя Ходаның бер гап-гади бәндәсе. Эй, нихәл, 50-ле. Бигрәк ялтыратканнар үзеңне. Бар кешегә, бар дөньяга күрсәтәләр имеш. Күрсәтсеннәр әйдә, күрсәтсеннәр. Ир кешене бизи булсан, тик шулай да алдыңа язылган үлеңнән күреп торам. Сагынасың син мине. Бишегеңне сагынасың, яшти. Мине күпләр сагына. Тик ничек кире кайту юлын гына белмиләр. Кирәкми дә. Барган юлың дөрес булганда, кире кайтулар нигә? Мин бит сине халыкка бирдем, яшти. Нәк вакытында, нәк кирәк чагында, нәк мохтаҗлык барында бирдем. Димәк, 50-ленең булай матур ялтыравында минем өлешем дә бар. Яңрай да яшьтәш бар дөньяга. Думбра как, мандалина ширтер, курай моңлансын, гармун сыздырсын, яңрат яшти, ишеттер жырыңны. Tatlı minutlarını
giysilerini al seni yoluna. Hatırlasın tatlı minutlarını, şu hislerini al seni yoluna. Muğsu isterlikler olursa eğer, özünü bilen yolga almasın. Yaktı şadlık bulup yüreğinde, sadışılımın yoldaşı bulamazsın. Yaktı şadlık bulasın yüreğinde, sadışılımın yoldaşı bulamazsın. Uğraşmadık diyen şımlı oyalar, bilmesinler senin başına. Seni qaytıqanda al su şeşek tutup, yeni çıkarmın senin barışına. Seni qaytıqanda al su şeşek tutup, yeni çıkarmın senin barışına. Mine çıkarmam senin barışına. Татарстанның халық Россияның ат қазанған артисті Абдулла Тукай исеміндегі дәулет бүлігі лауреаты Салават Фатхетдинов. Қоя достым, креслі көтергенше, мұны алып шығалы, мұны келелі мұнда. Нәрсейін тағын? Ей, шушы тәхітке отырмағаны бұт трибуныға басам енді ол, Нешесізсің сіз? Тауышланма сен, шыпыртқан аттыр, шыпыртқан. Мені де яфала бересіз, өзіңізді туғашуды. Сенің білән менға шушы кеше тарафынан изгі вазифа берілді. Бұл трибунаны білесің ме? Татарстан Республикасы президенті Ментимир Шарипович Шемиевичтің қойдық. Hürmetli тамашачылар, юбилярını Ментимир Шарипович өзі құтлай. Жарковато, конечно. Салават, сен бар, дусларыңны шіре тұр. Проезжаю мимо, так сказать, не мог не обратить внимание на рекламную афишу. Салават Ильяш. Каждая буква с человеческий рост. Ну, это где-то чуть выше Салават.
Кстати, чуть не опоздал. Почему? Потому что везде камеры понаставили. А шум келмеге. И я даже знаю, кто. Вот вы только представьте. Кортеж президентский. От точки К, ну, Кремль, до точки Т, театр Камала, едет со скоростью 60 километров в час. Значит, спрашивается, это во сколько должен выехать глава республики, чтобы застать публику в адекватном состоянии? Вот вам задачка. Давайте думать, решать. Кстати, Рифкат Нургалич сам присутствует. Өзекиле Бутраганул Чуканчик. А вообще хочется сказать, Салават, молодец. Молодец. Трактордан түшу белән сәхнәгә чыгып карале син. А Башкортостан татарлар гомумән актив. А про Салават-то вообще говорить-то не стоит. Значит, куда ни сунься, везде он. Даже меня начал вытеснять с позиции. Вот раньше у нас в республике было 2 бабая, а сейчас, слышали, наверное, стало 3. Ну, я, Каш-бабай, ну и Салават, конечно. Вот кто не знает, мы его назначили председателем детского фонда. Ну, мы посовещались, решили его поставить. Мейтен за одну из своих детей подсчитает. А то ведь человек часто гастролирует, да не халярым были полный. К тому же он еще и спортсмен. Гонщик. Так гонит, я вам скажу. На своей машине такие кульбиты выстраивает, что Миниханову даже во сне не снился. Вот Миниханов уехал в Европу, тот же чемпионом России стал. Кстати, Салават Синхара, Миниханов шабады пшапма, а нам обыса гаишник. «50 лет – это, конечно, все. 50 лет для мужчины – это подведение итогов. 50 лет – все. Бітті деген сөз. Ну, 70 рахат. Икінші суы шашыла. Что я могу сказать? Татарская песня. Ведь это же идеальная формула сохранения нации во время кризиса. Вот во время кризиса надо петь и улыбаться. Что я хочу сказать Салавату? Салават, или ешь, я что вылиндил, конечно. Ну, или ешь. Ну, бери-ка срок черли аласам. Продолжай также радовать наш народ и в особенности женщин. Почему? Потому что ведь женщины нас любят. Пока біз бұлдырабыз. Ихтибар үшін, рахмет.
Эмиль Талипов. Эмиль Талипов. Hörmətli tamaşaçılar, hazır indi sahnəmiz turuna şın prezidentimizni Mintimir Şeripovich Şaymiyevni çağırabız. Siz Şahimeyev prezidentten kiteyken deyip aptırap yeridiriz mağınca. Bizden halkta şunday prezidentler var. Şundan da buldıralar. Bu Emil'den elde var, işlerisi galiba. Talant. Hürmetli milletteşler, Tatarstanlılar, Salavat'ın юбилейі. Болған жігіт. Біздің халықта ир кіші турында ең зор бәһә бересін келсе, біздің яқларда, біздің яқлар Башқұртстан білән көрішіде her vaqt aytadilar, bu bo'lgan yigit deyip. Şundan da salavat bo'lgan yigit. Rahmat sizga. Yigitlarning yigiti. Kishilarni yaratdi. Kishilarga xizmat etdi. Shuning orqasida biz uni yaratamiz. Ko'z oldina keltiruvi og'ir, ishlamagan bilmay. Aytalar bit, aşağıdan bilmey turağına bile deyip. Şul şaqlı sonda xalq sürüy konsert koyu yıl barışında neçe yıllar davamında ben aytar edim bu zor, bik zor hizmet. Rahmat şunun için sana bütün xalqımız ismine. Bugünkü юбилей кешесінде Салаватның анысы Тақлиба ханым мында. Басы қыз енді. Көрәсіміз келе деп әйттілер перрif вақытында. Ләйсән мында. Аның тұрмыш иптәші. Басы қыз енді. Балалары, аның абилары, туғанлары мында. Ана кішіге баланың шушылай көркен болуын, халық яратуын көру, аннан да зор бақыт бұлырға мүмкін түгіл. Аны ойлап татырасы еғыл жоқта, ол шулай рахмет салават үшін. Өзіңізге тақдим хан. Салаватымыз үшін. Bu budak meselesi bek yaş silediler indi bugün anın torunda ben aptırap kaldım. Eli yarı uze barımızı da siladı teneffüs vaktinde. Ol indi. Biz ona budak bir yan köpek buldu. Firzar etti bir tane boş konvertini verdi de sen bizge her vakit indi ne borçlu deyip bu ne şulay kelip çıktı indi. Bana sen bizni siladın, rahmet. Biz de sana borçlu, sen de bizge borçlu. Bir-birimizni anladık indi. Şundan da tuğan
халыкларына якын айтуда да ул бит инде Башкортстаннан чыккан җырчыбыз, шәхесебез. Шул ук вакытта салаватны бөтен дөньяга сибелеп яши торган татар халкы барсы да белә бит. Барсы да хөрмәт итә бит. Кем булырга кирәк сине бөтен дөньяда яшәүче милләттәшләрең белсен өчен? Салават булырга кирәк. Рәхмәт моның өчен. Бүләк мәсьәләсен давам итәргә дә була. Россиядә чыннан бүген әйтелеп кителде ул турда. Бик яхшы итеп әйттеләр. Тагын да кризис булмасын өчен Салаватка Россиянең халык артист исемен бирергә кирәк. Бу дөрес була, кризиста булмый. Алла берсә шулай булыр. Аның указына мин кул куймыйм, барыбер да кул кысам. Иң зур бүләк. Менә ул. Сине яратучылар, тамашачыларың, бөтен милләттәшләребез, бөтен республика халкы. Моннан да зур бүләк булырга мөмкин түгел. Барыбыз исеменнән менә шушы чәчәкләр сиңа, сезгә, әниеңә, семьяңа, барыгызга да кабул итеп алыгыз. Беренче бүлекне караганнан соң мин сиздем эшнең мөшкил икәнен. Миңа бит чыгып сөйләргә кирәк. Беренче эштән соң. Мин карап утырдым да бу тәхеткә. Мәйтә моны кире кайтарыгыз әле нигә икенче бүлеккә дә. Мин чыгыш ясаган вакытка да. Булар бит монда бит дөрес әйтә ул. Чыннан да бер нәрсәдә юнәп сценарий төзелмәгән монда. Нәрсә телисең, шунда чык та сөйлә. Бигрәк тә миңа бу тәнәфестән соң, мәҗлестән соң әле минең әйткәнем, әйтәм мин алай-булайрак килеп чыксам, бик гаҗәпләнмә дип. Шул чама бара инде монда. Әйтәм, теге тәхетне чыгар әле. Карап отырдым да шул тәхеткә. Мине бит инде хәзер эш җиңеләеп бара. Иҗат шайтаны миңа каядыр килеп эләккән ул. Минем қолдан чыгып ычкына алмады, чөнки башка эшләр күп булды. Уйлап утырдым да, мен әйтәм, татар телендә 3 сүз бар. 3 сүз бар. 5 хәрефтән тора өчесе дә. Баш хәрефләре беләгенә бер-берсеннән аерылалар. Бәхет, тәхет, ләхет. Ошыймы? Булар бер-берсенә бәйләнгән төшенчәләр. Салаватның менә беренче бүлектә тәхеткә утырмауы миңа ошады. Чөнки тәхет бәхетме, бәхет тәхетме, ул һәр вакыт фәлсәфи күзлектән караганда зур проблема, зур сорау булып тора. Өченчесе инде аның ләхете Аллаһ Тәгаләдән тора. Шуңа күрә бәхет тәхеттә генә түгел. Бәхет синдә. Синең булганлыгыңда. Ходаем озак гомер бирсен үзеңә. Исәнлек, саулык, иминлек. Ләхет турында аны турында әйтергә ярый. Минем уйлавым буенча, фонограммасыз җырлый торган күренекле артистлар өчен киләчәктә әле бит аның лицензиясын Равил Шарафиевич бик озакка түгел, бирде әле озайту ни белән, мөмкинлеге белән.
Оңаншы мындай болған жігітлер үшін ләхітні концерт залы кібі кетіп ішлейшәклер екен. Ол ижатының шегі шамасы жоқ бетінде. Шулай тұрып мен көз алдына кетірем. Әйді тегі әтәш түрінде бақас бек қаты кетті бетінде. Венера білем. Икігіз де хаман байтақ қана яшап, аңыламағансыз екен. Бір әтәшке 40 тауық беруге ярамай. Негізде дұрыс түгіл ол. Аның нормасы 10 тауық. Ол мәскел қышқыр биша қоя барсын. Евен Шакиров yazıp bana. Yok kalbet benim icat başlanağına. Нәрсе бітер, мұны көз алдыра кетіріп ауыр. Жырлау дегеннен, әгер да Хамдуна менің пионер вожатый болған болса, мен жырлар едім. Не повезло, так не повезло. А ему повезло. Hamdun aslında düğüründü. Nişiktiler әлі. Şolay diler indi. Bu sözlerini ben sana ne подсказал. Өзің сөйлейсің. Hamdun aslında 3 yıl pioner болғаншы, 1 yıl oturup шығу жеңілерек менде жарбеш. Ол шолай тыйлағына. Allah Teala өзі сақласын. Hürmetli vatandaşlar, şundan da biz gururlanabız. Salavatımız kebek şahslar bolu bilen. Bay biz. Bulgan halıq biz. Şolay bolsun. İşligali, yaşigali, jırlap yaşayın. Oңашықлар өзің. Бик зур рахмет. Менә беренче өлештән соң нәрсә әйтергә тиешмен дип әйтте Мидер Шәрбеш. Менә хәзер мин нәрсә әйтергә тиешмен президенттан соң. Бу сүзләр әлбәттә барда әйтик аванс дип исәплик. Аллаһ Тәгалә күп мәгълүмат биргән шуны яшик. Бергәләшеп, матур иттереп. Без бик кирәкле халык. Qaysı milletке жетмей шундай язалар безне. Без резервтагы халык. Кризис дигән әйбердән мин курыкмыйм, бер гастрольне кайткач та миннән сорый хакыйкатә чыгачакта ничегәндә сәнгать ничек дип сорый. Син бит инде күп йөрисең ди. Теге йөрисең дигән гүләйтәсең дигән сүз түгел. Гастрольләр чөнки хәзер дөрес аңламаска мөмкин кайсы берләре. Ничегәндә ди татар нишли дип сорый. Мин шаяртып әйттем. Мин шарыбыз. Маңатиктен булмаган гастрольләр шул чакта уңышлы, я требую продолжения кризиса дидем. Чөнки безнең ана шул айта Салават ул безнең халыкта гына шулай ди. Башка халыкка хас әйбер түгел ди. Шуңа күрә бик зур рәхмәт килгәнегезгә. Соңгы очрашу булмасын. Бер яңа җыр башкарып китим әле. Булдыра алсам чөнки җиңел түгел.
Növbette salkın kış ayları Көңілім жайлы күтті сағынып Sandık ağaçları dilen Бірге қайтырсыман Бәқіт сүйеу барысы тізіліп Qabatlı ғәлі Бір сaf сүйуәне Яңарты ғәлі Biz məhəbbətini yüreğin bilen Ağlasın irken bulalımına Sin merhametle Kışkı günler Yürek uzun öter Yalnız ay bilen milsirleşer Resmini alan Seni sağınğanıda Senin bilen bu yasileşer Babatlı gəli Bir saf süvene Yanartı gəli Biz məhəbbətini Yüreğini bilen Bağla sinirken Bulalımına Sin merhametle Üzerinin asları Can dostum Alfred Yakşımbetov Alşayski Alıp gitçemin yanlarına Alıp gitçemini üzüne Işanası ile şın küngülden Süyem sine digen süzüne Babatlı gəli Bir saf süvene Yanartı gəli Ezine xəbətini Yüreğini bilen Bağla sinirken Bulalımına Sin merhametle Babatlı gəli Bir saf süvene Yanartı gəli Biz məhəbbətini Yüreğini bilen Bağla sinirken Bulalımına Sin merhametle Bulalımına Sin merhametli Salavat Fathiddinov. Rahmet. Salavat Qozon Nuri Xalq o'yin qurollari orkestrina qo'shilib jiladi. Orkestrning yetakchisi Tataristonning otqazon artisti Rasim Ilyasov. Salavat turunda күлмәк киеп туган диләр. Ни эшләсә, шул уңа. Кайда барса, шунда яраталар. Аның үзебезнеке сөйкемле сөяк. Иң-иңлеге турында инде бик күп язылды. Әле алга да таба язылар. Ә менә аерым бер феномен дип аны иң беренче якташы Татарстанның халык шагыйре Роберт Миңнуллин атады. 20 ел инде җырчының иҗатын ул күз уңында тора. Яхшы сүзеннән, елгыр шигыреннән калдырмый.
татарны сықратырға, елатырға, иңретірге мұң керек. Менә шул мұң бар Салаватта деген сүзләр, шулай ук шушы мөхтәрәм язучыныкы. Роберт әфәнде, Салават бүген дә сездән шаян һәм йылгыр сүз көтә. Сәхнә түренә рәхим итегез. Мен енді өзімнің қадірлі достымның юбилейында бик жәйіліп, иркінләп, зурлап, аның турында сөз етмәкші едім. Бүтін ішіне біздің құрметті президентіміз бұзды. Қазір енді меңа бек тырышып, язған шигырымны оқырға ғына қала. Ләкин баштық шунсын айтем, шигырым бек йомышақ тішсіз болып шықты. Ләкин ол сеніңше келіп шықты. Үпкәлештен болмасын. Бұл сен ойлаған конверт түгіл. Әлік үш пішмақлы солдат хатлары болған конвертсіз ғына бұл шағир хаты деп қабыл етерсің. Ұзынша 4 пішмақлы. Салауатның әр концерті шығырым тулы аншлаг. Тағын шиғыр яздым енді, Салауатқа бағышлап. Қыланып көрсәттің енді, жырлап қарадың енді. Халыққа да, түрелерге де бірдей ярадың енді. Көп мы йылдызлар септің сен истрады көгіне. Бар да сенің түслі жырлы. Сенің түслі сугына. Аларның бүтінісі де сеңа подражайт еті. Әбей апалар сені ой-ей абажайт еті. Сені жыршы итті дейлер әнкәмнің дұғалары. Дүріс айталар, ол жырның юғалы юғалғаны. Тек Салауат Галкин кебек маймыл бола алмадың сен. Шулай Киркоров кебек айғыр бола алмадың сен. Галкин барда Пугачеваға барыбір шират жетмәс. Алла сақласын, Аллаға барыбір ират жетмәс. Бола алмадың Шакировта, бола алмадың Илхамда. Ләкин бүгін бұл сәхнәдә син сұлтан да, син хан да. Бар білгәнің жыр бит синің, бар білгәнің машина. Нишәгінә машинаның жеткен сіңдір башына. Сенің янда йырында ол Михаил Шумахер. Шумахерні бір кім білмей, білмәсін дә Нунахер. Салауат білән йөріп сүгіне дә башладым баға, ғафу етті. Зато сені татар білә. Нәқ сен керек татарға, ирік бермесің татарға, тыныш қына ятарға. Сенің концертқа Салауат әр кім келә сүйініп, әр кім келә дә сүйініп, қайтып кете сүгініп. Елда шулай қабатлана, елда шулай келәбіз. Біз бүгін дә нешік қайтып кетәсіні біләбіз. Бұлайда любой тишіктен сенің гінә жыр шыға. Ниш жаса да келіша шол, сенің кібік жыр шыға. Біз туймабыз, өзің туйма тамашашыларыңнан. Айырма бізні Салауат тамаша жырларыңнан. Жыр сахнасын ташлый көрмә, йөрүй көрмә албырап. Бір кім болма, Салауат бол, өзің болып қалбырат. Шигырымны тамамладым күшка Салауат. Үпкәләтсәм, ашуланма, үткен ішке Салауат. Татарстанның халық шағиры Роберт Миңнуллин. Эй, не хәл?
Синең хәтерең кыска икән. 50 ел элек төштең дә оныттың. Тавышны да танымыйсың хәзер, Салават таный әнә. Менә кайдан килә икән бу тавыш? Хаманда шулай тирбәләсеңме, яшти? Мин бит бушка эш юклыктан тирбәлмим. Мин тирбәтеп яхшы кешеләр үстерәм, яшти. Хәтерлим инде, хәтерлим. Әле мин синнән җыгылып төшкәнне дә хәтерлим. Ай, каты булган иде. Анысы миннән түгел инде, яшти. Анысы үзеңнең ул чактагы тәҗрибәсезлегеңнән. Шулай. Тәҗрибә өчен һәр эштә остаз кирәк шул, остаз. Әнә күрәсеңме сәхнә артында бер төркем яшьләрне? Алар коляскада үскән балалар, Салаватның укучылары. Ну, җырлап та карыйлар, мин сиңа әйтим. Берсеннән берсе оста. Ә менә алар коляскада үсеп шулай әле, тирбәлеп шулай. Ә менә бишектә үскән булсалар ничек булдылар иде, ә? Әйдә чакыр, үзебез күрик, халыкка күрсәтик. Чакырам рәхәтләнеп. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Салаватның шәкертләре остазларын юбилей белән котлыйлар. Saylaganımı sanıdıgaş Bergine de sayramışa Uçtu gitti tanıdıgaş Sayramagan sanıdıgaşlar Un sanıyıp unmasanıy Sinsiz ütken ömürlerim Bulsani bulmasani Sinsiz ütken ömürlerim Bulsani bulmasani Sinsiz ütken ömürlerim Bulsani bulmasani Şularını tutup alasın Yaş ömürler biktiz üteler şu Yaş kıyın şekile kalasın Şekile kalasın Мәхәббәтемә хәбәтинне Айларга
туғандан үзіліп сүйген ярының талларға қашты сандуғаш мен аны ізлеймін ей сандуғаш кірді көңілген жырламай төзеймін ей сандуғаш кірді көңілге жырламай төзеймін ей балларға қашты сандуғаш мен аны ізлеймін ей сандуғаш кірді көңілген жырламай төзеймін ей сандуғаш кірді көңілге жырламай төзеймін ей сандуғаш кірді көңілге жырламай төзеймін ей Tursam irten uyularımı da yırtem Yatsam düşlerime kiresin Bik sağındım irkem vişnim iken Bik kuresim ikile kuresim Bik sağındım irkem vişnim iken kuresim ikile kuresim Elle yat kişiler, elle üzün Kavuşu ümitlerin cimresin Kütte kütte daldı iki kuzum Bir kuresim ikile kuresim Kütte kütte daldı iki kuzum kuresim ikile kuresim Bir kuresim ikile kuresim Yarlarına kayıttı yılga Yeşillendi kiying yalan Ursal tağda kökesül duman Eller şuna muğlanan Ütte aylar kütte zeyler Sularında yüz alımın Ursal tağda karlar yağan Barra mindi tüz alımın Ütte aylar kütte zeyler Sularında yüz alımın Ursal tağda karlar yağan Barra mindi tüz alımın Ursal tağda karlar yağan Barra mindi tüz alımın Barra mindi tüz alımın Barra mindi tüz alımın Ütte aylar kütte zeyler Sularında yüz alımın Hey ussal tağda karlar yağan Barra mindi tüz alımın Hey Менен инде ул Салаваттың шәкертләре. Рахмат егетләр, кызлар. Салаваттың шәкертләре менә шулай бишәү генә дип уйлый күрмәгез, ул бихисап. Әле күбесе гастрольдә. Менә шул гастрольдә дигәннән бер мәзәк искә төште әле. Мәзәкләр гомумән шушы тормышыбыздан чыга бит инде. Менә Запыйга теге ышкынып эчә торган кешене гадәттә гастрольгә киткән дип сөйлиләр. Шулай бит. Менә шулай минем хатын автобуста кайтып бара икән. Бер танышы очраганда, ирен кайда дип сораган. Минем хатын инде гастрольдә дигән. Шушы сүзне ишеткән бер чит ханым, карагыз әле, ирегез шулай ышкынып эчәмени? Айрыл дип әйтә ди. Менә
Біздің турында артистлар турында имеш-мимешләр инде бу. Ә менә Салават турындагы имеш-мимешләр гомумән менә булай дип әйтмәкче булам мин. Хәзер менә үзен чакырып менә шушындый бер имеш-мимешне ишетәсем килә минем. Салават сөйләп җибәрәләйдә. Шундыйга китте бит инде бүген. Шулай сөйләүгә китте. Шундый, юк. Мин шаккына теманы кичәгә барасым килә. Бер ни, фонограмма дигән әйберне битерергә дигән сүз чыгардык. Без бер тапкыр моны инде Аллага тапшырып, инде хәзер бер нидә чыкты инде, бер карар була чыкты, ләкин әле бу үтәлеп пока бетми. Нишесең инде ул җышларыбыз күп. Инде бик күп конкурслар Татарстаныбызда, Аллага шөкер. Шунда инде фонограмма җырлыйсыңмы, җырламыйсыңмы дигән сүзгә инде күп вакытта җавап бирергә туры килә. Беренчедән бу теге фонограммага җырлау ул теге телефон аша чәчкән сымак кына дип аңлыйм мин моның тәмен. Шундый әле безнең Әлфия апаларыбыз, Илһам абыйларыбыз исән чакта алар алдында фонограммага җырлап тору беренчедән уят. Ну, туры килә. Мәсәлән, шундый бер хәл булды. Аны хөрмәтле президентыбыз да хәтерләргә тиеш, Сабашашларда бу ничәнче ел икән хәтерләмим. Стадионда, менә стадионда фонограммасы җырларга ярамый. Синең раз дисең микрофонга, ул сиңа 3 минуттан 2 дип җавап бирә тегеннән. Анда җырлау мөмкин түгел. Бик каты итеп әзерләндек суверен концертына. Белмим инде ул елны кем килгән икән инде. Лушков килдеме, кемдер Мәскәүдән килде бер җитәкче. Бик каты әзерләндек инде. Татарстан башкача әзерләнә белми. Без теге иң күп бәйрәм итә торган, матур бәйрәм итә торган халыкбыз. Шунда шундый ни булды? Фонограмма турында инде. Берсе фонограмма китте. Тегендә әйттеләр инде, аби поет Хайдар Бегичев. Китәле, үзгәрткәннәр программаны. Хайдар мәрхүм, мин бит бу, мин ди. Йөгереп барды, бездә биттең, бездә менә шул ягы бар, милиция әлбәттә кирәк. Сүздә юк. Но бездә менә кайсы бер мероприятиедә бер 600 кеше катнашса, анда обязательно 1,2 миллион милиционер була инде. Шуңа күрә бу очракта шулай һәрбер артистка 3 милиционер беркетелгән. Мин инде теге милиция мине тота алмый, беренчектә минем үз юлларым бар, үз тишегем бар чыга торган. Хайдар абый миңа караганда тәртипле, акыллы, итәгатьле кеше. Үтенеп сорый. Пожалуйста, чыгарыгыз, пожалуйста, тегедә китте фонограмма. Чыгарыгыз, теге сен аңламы, все, тегендә эшләмәгән рациясенә кычкыра. Кем бу ди, чыгарабызмы, юкмы ди. Алар фонограмма китте, җыр китте. Фуат Мансуров үзе була дирижер әйтте, үзе була әйтеп куластын Хайдарны эзли. Бөтен халык Хайдарны эзли. Хайдар юк. Хайдар усаларга булды. Выпусти, пожалуйста. Это же в конце концов я пою дигән була. Теге акыллы фикер белән. Не понял, как ты поешь? Если ты здесь стоишь, ты как ты поешь? Булар талашканчы концерт бетте, җыр бетеп китте. Хайдарны шулай халык эзләп калды. Ну, стадион зур бит инде. Җырлаган дип уйлаганнардыр инде. Шуннан соң бик каты переживайты, ул бик каты тәртипле, итәгатьле кеше. Шуннан соң Шират җитте Айдар Фәзрахмановка. Айдар инде әзерләнгән, кулда тальян, ат белән килеп чыкты, малай җырлап, үзенең дәртле көйләрен чыгып утырды да, арба белән президентлар янынан үтеп китте дә, туктатты да атны, микрофонны улай куйды да, тальян алып, булай итеп бәрәгенә тальянны. Шул вакытта ат китте. Эх, дип Айдар булса микрофон юк. Тегендә җыр башланды. Шуны бер халык аңламады. Микрофонсыз җырлаганы, халык дәрәү килеп кул чаба. Мин башта уйлаган идем, микрофонсыз җырлаган ши яртканнар икән дип. Ат бер 20 метр китте, бара шулай куйды да, авызына шулай җырлап чыкты бөтен җырны. Айдар үзе залда утыра, ышанмасагыз торагыз. Айдар, мине теге алдашат дип әйтергә мөмкиннәр. Россиянең ат казанган артисты Айдар Файзрахманов та бүген безнең арада. Микрофон берейме, бармакка гына җырлыйсыңмы? Мин дә шуны әйтмәкче, бармак башында микрофон юк бу юлы. Салават, мин менә инде җырчы буларак чыккач, шигыремдә җырларым дигән, әмма мин шул кадәр шатланып, рәхәтләнеп залда утырам, чөнки мин шушы татар халкының, шушы тамашачының, мондагы тамашачы гына түгел, киң тамашачының бер бөртеге. Менә мин карап тордым, монда 050 дип язып куйган. Сеңмә. У Фирзаның джип номеры.
Bugün 25-ші число, сан 25, анда бір биштік бар. 5 күннен меңа 55 тола. Тағын 3 бишлі. Шоның аша мен сенің бүтін қылған ғалымларыңа, бүтін қылған ішлеріңа, мына шын көңілімнен, шошы өзімнің бишліклерімі алырайым да, мына шонда ябыштырып қойырайым. 555 болсын. Бәлкім татар халқы қайшандыр, көп ғасырлар өткеннен соң Салауат Вахиддиновның 555 яшьлек юбилейін белгілеп өтер. Ұзын, ұзақ ғұмыр жолын бізге біргелешіп сені біле ұзарға насip етсін. Шын көңілімнен шатланам, құтлайым. Амин. Бармақ білен жырла. Салават. Эх, яш шақлар, кесе толы бір шақлар, саламнан тәрті қайырып, шикіртке жеккен шақлар. Бұлынардан атылар табырлаған, бір жыр шетілі табынардан, шалбашымны иіп басып тұрам, ләкин жүрек хаман ярсып тұрам. Гүрлеп яны қайыны тузылары, бізден әлі яшілік ұзмады. Анық тігілген ер тузымайы, қартаймасаң яшілік ұзмайы. Гүрлеп яны қайыны тузылары, бізден әлі яшілік ұзмады. Анық тігілген ер тузымайы, қартаймасаң яшілік ұзмайы. Эх, яшақлар! Yürek қағып ярсу атылар келе, яш жігітні жыры ишетіле. Шолашымны түрәм шымыртыларға, қарап тұрам ерағы фықларға. Дүрліп яны қайыр тузылары, бізден әлі яшілік ұзмады. Анық тігілген ер тузымайы, қартаймасаң яшілік ұзмайы. Бұлынарны атылар табырлаған, бір жыр ишетілі табынардан, шалбашымны иіп басып тұрам, ләкин ерек хаман ярсып тұрам. Дүрлеп яны қайыр тузылары, бізден әлі яшілік ұзмады. Анық тігілген ер тузымайы, қортаймасаң яшілік ұзмайы. Дүрлеп яны қайыны тузылары, бізден әлі яшілік ұзмады. Теге білсәң ер тузымайы, қортаймасаң яшілік ұзмайы. Айдар Файзрахманов. Татарстан Дәүләт филармониясы. Айдар Файзрахманов. Яңа ғасыр телеканалы. Барысы бірге. Ну bu татарлар. Нормаль Европаша яши дә белмиләр. Арендаға күпме ақша түләп менә шу тәхетне алдым әйме? Заманча булсын, кешечә булсын дип. Юк, утырмый бит шушында. Шушы кресло белән бергә мине иләрендә бикләп чыгып качканнар. Но мен ул юбилейны тапсам әйтәм әле, утыртам мин аны. Сценарийда язылган. Менә, юбилер дәрәҗәсен белеп кенә, муенын төз тотып, күкрәген киереп, шушы тәхеттә утырырга дигән. Әллә нинди клиент эләкте бу, аңламыйм мин моны. Очрасын гына әйтәм мин анарга хәзер. Утырмасаң креслога утыртырга кеше табам дим. Хөрмәтлем, мин бит сиңа 50-га җитәргә кымаш аламадым. Ник син минем эшне эшләргә кымаш аулыйсың, а? Менә шу тәхеткә 5 минут утырып торганнан синең нәрсә комон кыйла башлыйм әллә? Ансыда барды, менә син утыртам дигән бер сүз чыгардың. Минем бер искә төште бер әйбер. Менә шушы 21-нче сезонда концертта миңа бер прокурор кеше бер егет җыр язып бирде. Рафиз Габдулганиев дигән җегет бу Казанның кайсыдыр районында эшли прокурор булып. Мине бер очратты да сауда кеш. Менә шушы җырны җырлагыз әле, пожалуйста ди. Җырлагыз әле ди миңа бирде дә мин моны бу җырны алып карадым да
Taşladım bagajnikka, neге? Bardashokka aytам, prokurordan жөнө жер чыкмас. Соң бит прокурорлар бит усал халык инде теге сәнгатьтән читтәрәк дип әйтегенде теге. Бер тапкыр тыңлап карасам, бик матур җыр килеп чыкты бу. Африт әйтәм, Африт давай бу җырны эшлик, матур җыр бит бу. Мин монда җырлаганым юк әле. Шундый тыныч җыр. Ну иң башта исеме охшады. Менә настоящий прокурор, тегенең прокурорлыгы шигъриятенә чыккан. Соңгы очрашу дигән җыр. Әйтәм, настоящий прокурор. Әле бер көн мысы шаяру түгел, булган хәл. Һәр бер көн миңа шалтырата. Садакич, сез мине турда шулай дип сөйләгәнсез икән, мин үпкәләмим, мин сезнең авыздан чыккан сүз һәрберсе реклама, рәхмәт. Тагын да бер җыр яздым. Нумынсыздан да кызык булыр дип уйламаганым. Тагын бер җыр яздым. Шушы теманы ни дип куәтләп башкарамассыз микән шушы җырны? Охшаса җырлагыз, пожалуйста, ди. Нинди җыр дигәнем, мин утырам дигән. Шаққаны үзгәрт бетем Рафис. Дөрес түгел мәйтәм. Бер булгач прокурорша булсын, яз исемен үзгәрт димен. Ничек ди? Мин утыртам дип язмайтам җырны. Шуңа күрә син утырам. Сезнең эшем бит бу. Әле утырам дигәннәр миңа бүген тагын бер искә төште. Берәү котлый, мине берәү. Кем икән әйтмим, бик итәгать тәртип кеше, аннан бу сүз чыгар дип уйламаган идем. Әзәй, сиңа тазалык әзи дигән шине беләсез инде, хасияттан. Әзәй, сиңа исәнлек, саулык, юбилеемне котлыйм, сиңа бар булмый инде, шакырмадың, кешеләрне күптер, рәхмәт, булганың өчен рәхмәт. Мин сиңа телим тазалык. Урысча әйтә. Чтоб тебе посадили на 101 году твоей жизни в тюрьму за изнасилование ди. Мин андый котлауны ишеткәнем юк иде. Син бу тәхет турында кил үскәнең, борчылма. Тәхет уларның утыр кешесе бар. Бит анда лаеклылар гына утырырга тиеш. Лаеклылар. Без бу сәхнәгә, Камал театры сәхнәсенә лаексыз кеше чыкмый үскәнем. Менә бит инде синең якташларың Уфадан да конаклар бар. Инде Мәскәү булгач Уфа булырга тиеш. Чөнки без бит инде Курай тыңлап үскән халык. Шуңа күрә мин бу Курайны бик яратам. Мишәрвичнең алдында минем бер нем торып калды, бурычым. Мишәрвич хәтерлисезме икән? Алып кайт Курайны Татарстанга. Аны безнең бабаларыбыз да уйнаган. Ул безнең уен коралы дип әйткән инде мин шушыны эшли алмадым. Ярар, теге әле бу минем теге картлыкның, яшьлекнең соңгы елы, картлыкның беренче елы гына. Шуңа күрә мин бу әйберне башкарып чыгарга тырышырмын. Якташларын чакырыйк әле. Рәсүл Карабулатов, Башкортстан. Достым минем.
Біздің Салауат дос, мына әлі велдан бір кәуіт Hayırlı kez, hürmetli kazandılar. Isınmağın anda biz tilep, толқынланып, ашқанып келіп еттік қазанға. Салауат яқташыбызды, досыбызды құтларға, юбилей менен. Салауат ысынмаған анда хине құтлай, бүтін Башқұртстан хине хағынып көте, құтлай. Һәм біздің хөрмәтле президентыбыз хөрмәтен анда, бұна Рәсул оқып ештер құтлау. Уважаемый Салават Закиевич, сердечно поздравляю вас с 50-летним юбилеем. Ваше творчество яркой звездой зашло на небосводе музыкального искусства. Блестящее выступление на конкурсе татарской песни 89 положило начало успешному творческому подъему. За 20 лет на эстраде вы по праву стали одним из самых талантливых и популярных исполнителей, поистине народным певцом, покоряющим своим умением донести до сердец зрителей не только красоту мелодии, но и духовную глубину песни. Сегодня у вашего музыкального дарования миллионы преданных поклонников в Башкортостане и по всей России. Мы гордимся, что благодатная земля Башкортостана рождала и рождает таланты, которые находят признание в дружественном Татарстане. Глубокого уважения заслуживает и ваша благотворительная деятельность. Вы учредили специальные премии и гранты учителям Татышлинского района Республики Башкортостан и оказываете значительную помощь в благоустройстве района, организации сабантуев и других культурно-массовых мероприятий. Ваше профессиональное мастерство и плодотворный труд по праву снискали вам заслуженное уважение и авторитет у коллег и общественности. Высокое почетное звание «Заслуженный артист Российской Федерации» весомое тому подтверждение. Уверен, что плодотворное сочетание высокого профессионализма и неиссякаемой жизненной энергии помогут вам и в дальнейшем вносить достойный вклад в культурно-духовное обогащение народу Башкортостана и Татарстана. Желаю вам крепкого здоровья, благополучия, счастья и новых творческих высот. Президент Республики Башкортостан Муртаза Губайдулович Рахимов. Bizdur rahmat. Ha? De kuyan balasını tapkan. Şimdi bana şu bana Tataristan'a kilge simirdim. Mana бұл қамсы. Bu kamşı kim leysen gelir bir. Tüyül mü? Оны хәне үден қарайын енді. Кімге қамсы екенін. Bizdur rahmat. Башқұртта сондай yola бар. Қамсат бурек, елен, қамсы бөлек еткендер. Қыра. Bizdur rahmat. Мен ауылым бик яраттым, біз аны бик матурладық инде хәзер. Менің музей бик матурым. Нәшушы музейni күрергә насыйп булсын күпләрегезгә. Ey Allah. Салават Юлаев қара матур яган дип тора. Мен икән бу. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бер музыкаль сәләмдә булса инде билдән. Шын күңелдән. Әлбәттә. Бұл дөньяла беймәйсә, йырламайса, яшәве гунах булыр. Әйдә, егетләр, бергәләшеп. Байык. Күңлегенә сығым берәү, тыпырданып атып ташына. Бүркет булып саңқылы улы күктә, ақ будақтай ұстық қаршыма, ақ будақтай ұстық қаршыма. Ғұрурлық бар әр бір хәрәкәттә, әр бір талпынуға ғайярлік. Башқұрт қурайларын бір тыңлаға, қолас ташлап ұсып дейірлік, қолас ташлап ұсып дейірлік. Бұл дүнияла бейімейсе, йырламайса, ешнәуләр еші
Əydi yılmıq hərəkəti Qıllar beyivləy qurindi Qıllar beyivləy qurindi Qılın yala beyiməysə yırlamaysa Yeşnəvləri yeşəvləri yalıqdır Ayıqatlı beyivlərin qorlarında Ruhu qüdərilədirdim alıqdır Qılın yala beyiməysə yırlamaysa Yeşnəvləri yeşəvləri yalıqdır Ayıqatlı beyivlərin qorlarında Ruhu qüdərilədirdim alıqdır Mümkün iken bir ündəşməysə Asıldarı nasıl qalıqdır Başqurt beyusi beyigəndə Mindəy duyğularga yoluqdur Mindəy beyiklikə yoluqdur Yol dünyala beyiməysə yılamaysa Yeşnəvləri yeşəvləri yalıqdır Ayıqatlı beyivlərin qorlarında Ruhu qüdərilədirdim alıqdır Yol dünyala beyiməysə yılamaysa Yeşnəvləri yeşəvləri yalıqdır Ayıqatlı beyivlərin qorlarında Ruhu qüdərilədirdim alıqdır Vay yev! Vay yev! Rahmet sizine. Ufanın liyindar Karavan Saray türkümü buldu bu. Rahmet yigitler. Uzatıp kırayım elimin. Uzatıp kır salavat. Mene qarab turam da şuşu bişek nigedir tın kaldı ali. Bir de tavuşun da işitilmey. Уйлайм мен яшти. Уйланам. Салаватқа бишек жыры көйләгән әнисенең тавышын искә төшерәм. Нинди җырлар иде бит алар. Мин бит Салаватны гына түгел, барлык туганнарын да тибрәттем. Аларның тавышлары да колакта, күңелемдә. Бишекнең күңеле буламыни аның? Бишекнең күңеле яшәгән гомерендә, тибрәтүчесенең кул һәм йөрәк җылысында яшти. Бишек гомернең башы, тормышның үзе, нәселнең киләчәге. Сакларга кирәк бишекләрне. Күз карасы кебек сакларга. Uzata barma dusqay, uzata barma, ulu yol bite belki adaşıma. Sinen serele zengiger küzler başka küze
Zata barma dusqay faydalamazsın Parurman ışığa olmazsın Süyemediğen senin süzülerine Kungiling'e belki Uzata barma dusqay faytiqana şaqta Xatfeşe şeklerini taptama Vakıtlı şağıma uzatqana bulup Yaş yürekке yeme ut salma Yaş yürekке yemele ut salma Yaş yürekke yemele ut Milöşe Tamindarova. Rahmat. Rahmat. Bek zo'r rahmat. Qarada ne etmişse şişindirəsən musun? Mana şoңа qarab turamdım. Шишіндірге керек ақысты. Алайса бек ісі мында бүгін. Яра, салқын болмас қайбат болар. Тегі шишіндірге дегеннен қазір бет яшьләр шу строй. Әйе, bir яшь кенә кызга гашык булганда, менә шишіндір дегеннен гашык булганда бір кесәле бір абзый. Матрон деп әйтәде, менә шишіндіріп кенә карыйм, пожалуйста. Менә шишіндіріп кенә карыйм, менә шишіндіріп кенә карыйм деп әйтәде. Тәй кыз әйтәде, абзый шишіндірәсен килсә, башта киендер деп әйтәде. Хәзер яшьләр усал. Шуңа күрә яткәдән шишіндерәм. Шишіндертәм. Безнең жизни Акырын. Исемен де әйтмә. Мана бірігіз де білмейінді бұл кіші. Allah'a şükür, eti de buldu. Әлі бет мен жырламаған, нетмәгәнем, бір сөз етмәгән, қол шабасыз. Бәлки мен бик нашар жырлармын. Ең қысқа анекдот шушы. Ең қысқасы шушы. Там Шакиров нашар жырлаған, менә бұл ең қысқа анекдот. Аны айтасың екен. Қадірлі туғандар, бүгін Салауатның бейрамы. Шуңа күрә менә бүгін бик рәхәтләнеп, җәйелеп китеп, шундай горурланып
яшибез менә бу минутларда. Шуны да әйтәм, ул менә Уфадан килеп безнең якларга күчеп бер вакытта да үзебезнең милләткә милләткә бер вакытта да яманлык эшләмәде. Яманлык дип үзгәртмәде инде. Менә шунысы бик безгә безнең өчен шатлыклы күренеш. Аннан соң аның бер вакытта да менә мин кем дип мактанганы юк. Үзенең кем икәнен белә һәм бурынында белә. Шуңа күрә мактанмый диген. Юк, ул әле менә халык ярата бит инде һәм хөрмәт итә. Менә бүтән кеше булса әллә кем булып борынын күтәреп күккә чишеп йөри. Менә шушы аны тинаклыгы бизи дә. Менә бикрәктә яхшы ширтасы бит. Кадерле туганнар, хәзер сезгә мин инде бер-ике җыр җырлап китәрмен. Мин дә җырчы бит әле. Әни Язуны Альфия Пасмак. Нәрсә җырлыйм микән дип. Менә монда шундый бит. Монда шундый кичә монда бер кем бердән берәй сорамый. Син җырны сөйләгәнчә мин син турында бер кызык әйбер әйтеп айтам. Яме. Мин хатынны бик көнләшәм. Ул миннән 2 тапкырга көнләшә. Но мин бер тапкырда инде хәзер заманасы шундый бер кемгә шанырак түгел. Моны качакырсың да куркыныч. Үзең барсың да куркыныч. Шуңа берсендә Илһам абый килде. Минем теге юләрчак аракы җыя. Юләрчак? Әлдә акылды күренде бит. Илһам абый менә кунакка килде. Иншалла да яшим, шунда килде дә бер икенчесендә кунак булып китәм ди. Килде дә ул вакытта шифонерлар юк, дефицит. Шифонерны алыр өчен әллә нәрсә кирәк. Барыбер да бу шифонерны алдым. Зур танышлык кирәк. Ай, шу шифонер башына тиздем бер 200 төрле аракы. Төрле шешәсенә инде. Илһам абый килде 2 көнгә дип кунакка шифонер башына карады да бер атнасыз кайтып булмас моннан ди. Минем ашагам гастрольгә барасым бар Мөслим районына. Илһам абый, аш булмасаң мин китим инде. Мин 3 сәгатьтән дә соң бара алмыйм. Сәгать 6-да башлана икән. Мин 3 сәгатьтә барырга тиешмен. Бу минем закон бу театрда. Илһам абый бар китти. Митем хатыны сиңа калдырам. Мин ашанасымы ди. Әйтәм кемгә сиңа ашанам. Илһам абый калдырдым да киттем. Ну, калдырдым. Кайсы калдыр инде сорыйм. Нәмәләр ничек итәсең инде? Иң зурысын калдыр диде. 3 төрөсен калдырдым да нигә китте Мөслимгә. Кайтсам, Илһам абый бик матур итеп утырып тора. Мине көткән, кайткан, миңа яңалык сөйли. Нормально, әйбәт. Рахмат. Бу бер тапкырда исергән кеше түгел. Бу ул андыйга барып җитми. Мин әйтә. Бар да әйбәт. Кстати, хатыныңның күкрәген тоттым. Тоже әйбәт. Миңа яңалык сөйли. Раз сиңа ни әйтсәң дә килешә хавын. Эшләсәң дә. Жюри әдәм көлдер өчен әйткәнмен инде. Белмим инде. Анасын бик яшь килгәләдең. Кадерле туганнар, менә җырланмаган әле безнең җыр дигәнне башкарый Галиме. Нәрсә булса, шуңа риза. Ни, теге картайганда бу бөтенләй җырлап туйган әле дип уйламагыз, җырланмаган әле безнең җыр. Не дождетесь. Yüzlerin güller sikkende Terezemni yiller sikkende Koramadın niye eğlenip Yollarından ötüp gitkende Yıl yazlar dik başlandığına Eline yaşlık yıkır Eytir süzler ele eytilmegen
Yırlanmağan elini yar. Seni gene vahid yıldızım, yüreğimde saklap yürütemin. Ayrılışını bilmesin, güzel kavuşutanın kütemin. Yazılar dik başlandığına, eline yeşillik ile kır, eytir süzler ele eytilmeyen, yırlanmayan ele eytilmeyen. Yazılar dik başlandığına, eline yeşillik ile kır, eytir süzler ele eytilmeyen, yırlanmayan ele Hürmetli tamашашылар, енді bu kresto turunda bir küp tege Venera'nın ateşine sığmak bir küp söylendi. Bu kresto turunda ben taptım bu tahtın iyesin. Eydi abzı. Yallah. Давай, рвани. Рвани. Otur hele, otur. Mene bit, razmir da şunu kan. Otur hele. Karakatlarım, şeyini otur. Hürmetli tamашашылар. Mene men özümün akılsızlığımı tam bir tapırsının aldı dalilim. Akıllı kişi ilhamdan sonra jarlamay bitindi. Şuna göre rahmet yüzünden barıgızda halkıma, İlham abiga, Alfiye apaga, şakistlerge, yetekçilerge, hem gümmen bu ilde yaşayan milletteşlerge hem gümmen özümüzge. Biz buldurabız degen söz bir küp mağna olgan söz bu deyde. Bu söz neytir için nerselerine bu sözde buldurga kerek. Biz bir köy berer buldurabız. Etken sözleringizge rahmet yüzünden, hürmet yüzünden men sizge jırımda rahmetimni hem sizge bulgan muhabbatini bildiresim kile. Üz halkıma. Çıkan şopta, bizden tuğan yokta. Uyanalar koşular direkte. Tuğaylarda turgay, Bəxit dili buğay. Yana jırlar tuğa yürekte. Şireneğin baturlığın, dünyanın zurlığın, Künülüme sordum barısın. Bu kuşlaşu tügel, Üz halkıma, Üz halkıma jırlap barışın. Tanıştırsın
Durmuş matur bulsun, tuğanlarım, dostlar, tanışırlar. Valıda yıllar küte, Güngelle jilkite, sabıy bala külgün tavışlar. Jirenen maturlığın, dünyanın zurlığın, Güngelle saldın varısın. Bu kuşlaşu tügel, üz halkıma, Üz halkıma jırlap, jırlap barışır. Barış minem halkım, yüreğinde yalkın, layıklı hürmet ve danığa. Batırlarını danılap, yalgızlarını barılap, karalaşır yattı yanığa. Jirenen maturlığın, dünyanın zurlığın, Güngelle saldın barısın. Bu kuşlaşu tügel, üz halkıma, üz halkıma jırlap, jırlap barışın. Jirenen maturlığın, dünyanın zurlığın, Güngelle saldın barısın. Bu kuşlaşu tügel, üz halkıma, üz halkıma jırlap, jırlap barışın. Bu kuşlaşu tügel, üz halkıma, üz halkıma jırlap, jırlap barışın. Üz halkıma jırlap, jırlap barışın. Отчет сдан. Yaratan, sine Tataristan, Baltanların için yaratan. Kükürek, yaşın yaşnap yavgan, Yangırların için yaratan. Kükürek, yaşın yaşnap yavgan, Yangırların için yaratan. Yaratan, sine Tataristan, gurur halkın için yaratan. Can eritken erken dilin için, Tatar dilin için yaratan. Can eritken erken dilin için, Tatar dilin için yaratan. Odaştırgan ormanların için, Tuğayların için yaratan. Tuğayların seydaşların için, Jalillerin için yaratan. Tuğayların
Seydaşların için, ilhamların için yaratan Tataristan seni yaratan Рахмат. Sen sağ olun. Özümüzü saklayık. Çünkü biz Tatarlar özümüzge gene kirek. Özünüzü saklayınız.